Вакиф Нуруллин. Әгәр син булмасаң. Илебездәге меңнәрчә яшь галимнәр кебек гап-гади бер фәнни хезмәткәр иде ул. Туган-тумачаларыннан, дус-ишләреннән һәм үзе белән бер институтта эшләүче танышларыннан башка физика-математика фәннәре кандидаты Рауил Нәҗметдиновның исеме юньләп бер кемгә дә билгеле түгел иде. Һәм моңа гаҗәпләнергә урын да юк. Галәмне айкап төшкән космонавтларга да артык исе китми башлаган безнең заман халкын фән кандидаты булу белән генә шак катырып булмый да булмый инде. Аннары килеп, хулкы фигыле, бите йөзе, буе сыны белән дә алай күзгә бәрелеп тормый безнең Рауил. Калын каракаш, коңгырт үткән күзләр, моңгайына ук төшеп үскән бөдрә кара чәч, аш яңак, чыгынкы ияк, чандыр озын буй. Күрәсез, һич тә алай гайре табигый җире юк. Барысы да гадәти, барысы да кешеләрнекечә. Йөргән чагында бераз аксый-аксавын, ләкин анысы да алай зыянлы түгел. Бу моннан 10 көн элек шулай иде. Ә бүген аның исеме бөтен илгә билгеле. Ничек шулай булды дисезме? Нәкъ 10 көн элек СССР Дәүләт премияләре комитетының чираттагы карары чыкты һәм шунда физика фәне өлкәсендәге уңышлары өчен бер төркем галимгә, шулар арасында Рауил Нәҗметдиновка да дәүләт премиясе бирелде. Башта Рауилне котлап телефоннан шалтыраттылар, аннары телеграммалар килде, аннары илнең төрле якларыннан хатлар ява башлады. Бер хат аны сискәнергә мәҗбүр итте. 52 елдан бирле күрешкәннәре булмаса да, гел Рауилнең күңелендә йөргән рухия хаты иде бу. Рауил бар дөньясын онытып, шул хатны укырга тотынды. Рауил абый, иң элек сиңа бик күп кайнар сәлам озатып калам. Аннары үзеңне чырыбызның иң акыллы, иң башлы кешеләренә генә бирелә торган зур бүләккә, дәүләт премиясенә лаек булуың белән котлыйм. Молодец, классташ. Әлбәттә, сине миннән башка да кешеләр котларлар. Котлаганнардыр да инде. Ләкин мин сине чын күңеленнән, синең иң якын кешең буларак котлыйм. Синең бу зур бүләккә лаек булуыңа миннән дә ныграк куанган кеше юктыр. Чөнки синең менә шушындый зур галим булып китүеңдә минем дә өлешем бар бит, Рауил абый. Бар бит, әйеме? Хәтереңдә микән, бер вакыт мин сиңа, әгәр син булмасаң, мин мөгаен чүкәйдә укып та йөрмәс идем, дип әйткән идең. Ярата идең син мине, әйеме? Мин дә сине ярата идем, Рауил абый. Җир йотсын менә, ярата идем. Ләкин син кирәгеннән артык тыйнак, горур егет идең. Ә мин киресенчә җилбәзәгрәк, шаянрак, азагы ни белән бетәрен уйлап тормастан күбрәк сөйләшүчән идем. Син хисләреңне тыя, кулга ала беләсең, ә минем ичемдәге тышымда иде. Шуның нәтиҗәсендә гомер буе үкенеп яшәргә туры киләчәген күз алдына да китермәдем шул мин. Ярар. Шатлыклы көннәреңдә минем зарымны тыңлыйсың килеп тормый торгандыр. Мондый чакта матур хатирәләрне генә искә алырга кирәктер. Ә андый хатирәләр байтак булды безнең. Рауил абый, шулай бит. Эх, кайтарып булсын иде шул үткән матур көннәрне. Бөтенесен дип әйтмим, һич югы берничәсен генә кайтарып булсын иде. Мин сине гел тыйнак, гел әйбәт егет итеп күз алдыма китерәм. Күрәсе иде бер сине. Өйләнгәнсеңдер инде. Әлбәттә, бала чагаларың да бардыр. Нигә булай кинәт кенә минем белән кызыксына башладың әле син дип аптырама, Рауил абый. Минем семья тормышым барып чыкмады. Шуңа ичмаса, синең бәхетле булуыңны телим. 7 кызыл тиз уңа дип белеп әйткәннәр икән. Теге чакта минем өчен үләргә җитеп йөргән Рәмзи абыең котычкыч үзгәрде. Вак көнчел әдәмгә әйләнде. Шулай үзен үзе ашап, минем дә җаныма тиеп, тәмам бабайга әйләнеп бетте хәзер. Хәер, яше дә байтак шул. Миннән нәкъ 11 яшькә олы ич ул. Тартмый да үзе, эчми дә. Хатын кыз белән дә йөрми.
эшен дә әйбәт кенә алып бара. Рус мәктәбендә директор булып эшли. Ләкин әнә шул чамасыз вакытчыллыгы, бер дә урынсызга көнләшүләре һәм минем белән тамчы да исәпләшмичә, һаман үз дигәненчә генә эш итүләре белән пычаксыз суя инде Равил абый. Дөресен генә әйткәндә, башта ук яратып чыкмадым бит мин аңа. Син үзең дә беләсең моны. Синең аркада шулай булды бит бу, Равил абый. Бик авырга туры килеп, елап утырган чакларымда әле дә сине каргыйм мин, Равил абый. Син егет кеше шул чакта бер җылы сүз генә әйткән булсаң да, шушы хәлләргә каласы кеше түгел идем бит мин. Күптән хат язмакчы идем сиңа. Ләкин кайда икәнлегеңне дә, адресыңны да белмәдем моңынча. Аннары, дөресен генә әйткәндә, мин синең үзеңнән хәбәр булмасмы дип тә көткән идем. Ә син горур егет, мине бөтенләй оныттың ахрысы. Хуш дип әйтмим, чөнки синнән түземсезлек белән җавап көтәм. Хатыңны үй адресына яза күрмә, үтерер мине Рәмзи бабаң. До востребования яз, яме. Сиңа бәхет теләп калучы бәхетсез Рухия. Гаҗәп икән ул күңел дигән нәрсә. Үзе менә шушы Рухиядан берәр хәбәр килмәсме дип, 20 ел буена туктаусыз көтеп, өметләнеп йөрде. Ә хәзер инде ул хәбәр килгәч һәм анда Рухия барысын да әйтеп аңлатып биргәч, кыелды да төште Равил. Куана да алмый, кайгыра да алмый. Гомумән, берни дә уйлый алмый иде ул хәзер. Чөнки күңелендә яңарган хатирәләр шул тикле күп, шул тикле каршылыклы һәм буталчык, аларның эченә чыгу мөмкин түгел иде. Шулайда 10-15 минут аптырап утырганнан соң, ниһаять, күңелендәге фикер һәм хисләр давылы басыла төште. Уйлары акылына буйсынып агыла башлады. Һәм иң элек ул үз-үзенә менә шушы сорауны куйды. Җавап язаргамы, юкмы? Шунда ук язарга дигән фикергә килде. Ләкин ничегрәк итеп язарга? Аны һаман да оныта алмавын туп-тура әйтепме? Әллә юк инде Чибәр апай. Мин элеккеге бер катлы Равил түгел хәзер. Синең өчен тилереп йөрер чаклар үтте инде. Элек йөргәннәремә дә үкенеп бетә алмыйм дип кырт кисергәме? Яки тегесен дә бусын да өзеп кенә әйтмичә, икеле-микеле уйларга урын калдырыбрак язарга микән? Беренче бүлек. Бүгенгедәй хәтерли әле Равил. 1949 елның 12 сентябре. Сизелер-сизелмәс кенә рәшә дулкынланып торган җылы аяз көн иде. Равил Гөбәй урманы буенда 3 кызны куып җитте. Алар акрын гына атлап, шаярыша-көлешә мәктәптән кайтып баралар иде. Тукталып тормыйча, вышт иттереп кенә үтеп китмәкче булып, Равил велосипедының кыңгыравын чылтыратты. Кызлар сискәнеп читкә тайпылдылар. Ләкин араларыннан берсе кинәт кенә борылды да, кылачын җәеп Равилнең юлына аркылы төште. "Тукта әле, абый җаным, бер генә минутка", диде ул, көмеш кыңгыраудай саф, нәфис тавышы белән. "Кайларда булдың? Ниләр күрдең? Безгә дә әйтеп кит әле." Өстенә кара итәк, изүе чигелгән ак кофта кигән. Иптәшләре белән уйнап шаярып килгәнлектән бит алмалары алсуланып киткән, кап-кара күзләре ычкынланып торган бу кызның үтенечен кире кагу мөмкин түгел иде. Равил шатырдатып тормоз салды да, ялт итеп сикереп төшеп, кыз каршына басты. Ләкин авыз ачып сүз әйтә алмады. Кызның калын һәм озын чәч тылымнарына карап, шак катып калды. Аның шак катып торганын кыз үзе дә сизенде булса кирәк. "Эй, абый, нигә карга күк авызыңны ачып калдың? Әллә чәч күргәнең юкмы?" дип, ниһаять телгә килеп, тубыгына тикле төшеп торган тылымнарын күкрәгеннән аркасына алып салды. 17 яшенә җитеп, кызлар белән танышып караган кеше түгел иде Равил. Кызның чаялыгы алдында ул гелдә менә шулай каушап калды. "Әллә бөтенләй телсез инде бу, абый?" диде кыз, иптәшләренә карап. Тегеләре пырхылдап көлеп җибәрделәр. Әле һаман чая кызның тылымнарына хушы китеп, Равил кызлар шактый ерагайганчы карап торды. Велосипедына атланып, ул аларны дигәнче куып җитә ала иде. Сүз куша ала иде. Ләкин
тагын хур булудан куркып, сабыр итәргә булды. Янында гына күренеп торган урман буена килеп, велосипедын җиргә аударды да, шикләвек куагы төбенә чалкан ятты. Күк йөзе зәп-зәңгәр иде. Уктай сузылып киткән самолет изеннән башка тырнак иче кадәр дә булыт әсәре күренми. Тирә-як тып-тын. Бары Рауилнең йөрәге генә күкрәк читлегеннән атылып чыгарга теләгәндәй ашкынып тибә. Эх, буласы иде аңа хәзер әнә шул эзен калдырып үткән самолетның очучысы. Күрәсе иде җирне шул биеклектән. Аннары кинәт яшен ташыдай түбәнгә ыргыласы иде. Әнә теге телсез дип көлеп киткән озын тулымлы кызыйның баш түбәсеннән генә кул булгап үтеп китәсе иде. Янсын иде йөрәге. Рауил шулай хыялга чумып ятканда, тып итеп маңгаена нидер килеп төште. Сискәнеп китеп торып караса, шикләвек икән. Сапсары. Тукта. Бу шикләвекнең иптәшләре дә юкмы икән монда? Рауил эзли торгач, 15 шикләвек табып алды. Буларны бит теге кызларга бүләк итәргә була. Сүз башларга да җай табыла. Хәзер тиз генә артларыннан куып җитеп, озын толымның кайсы авыл чибәре икәнен генә булса да белеп калырга кирәк иде бит. Рауил куып җиткәндә, кызлар аның туган авылы Ташы елгага борыла торган юлны үтеп, шактый җир киткәннәр иде. Рауил бер генә мизгел икеләнеп торды да, тәвәккәлләп кызларны куып җитте. Һәм баягы шикелле куркытмас өчен сигнал бирмичә генә: "Эй, алыгыз сыерларыгызны, ат килә", дип кычкырды. Велосипедын шып туктатып, җиргә сикереп төште. Ләкин кызлар барыбер куркышып, чырылдашып, читкә сибелделәр. Ләкин куркулары озакка бармады. Рауилне танып алуга тагын көлешә башладылар. Озын толымлысы бик нык гаҗәпләнгән сыман итеп: "Бәй, теле бар икән ич кызлар бу абыйның", дигәч, тагын да кычкырыбрак көлешергә тотындылар. Ташы елга кызлары шушылай итеп үзеннән көлеп торса, җин ачулары чыккан булыр иде Рауилнең. Ләкин буларга тамчы да хәтере калмады. Киресенчә, гомерендә бер кайчан да булай булмаганча кызык иде аңа. Ул үзе дә аларга кушылып, рәхәтләнеп көлеп җибәрде. Аннары: "Теле генә түгел, шикләвеге дә бар әле абзагызның", дип, чалбар кесәсенә каккалап, теге куак төбеннән җыеп алган шикләвекләрен шылтыратып куйды. "Чынлап әйтәсеңме, абый җаным? Кая, чын булса, берәрне генә бирче зинһар", диешеп, кызлар Рауилне шундук урап алдылар. "Бик ашыйсыгыз киләмени соң?" дигән булды Рауил. "Бик ашыйсыбыз килә шул, абый җаным", диде әлеге озын толымлысы. "Алайса, башта барыгыз да исемнәрегезне әйтегез." "Мин Рухия булам", диде озын толым. "Шүкәй мәктәбендә укыйм 8нчедә. Эшлеләрне исәпләмәгәндә билгеләрем 4-5. Комсомолга керергә әзерләнәм. Әтием дә, әнием дә туган тумачаларыбызда чит илдә булмаган, хөкемгә тартылмаган. Кая, абый җаным, тизрәк бир инде шикләвегеңне. Һәр кайсына аерым бирсә, шикләвекнең бик аз булуыннан курыкты Рауил. Шуңа күрә үзенчә хәйлә кырды. Кесәсендәге шикләвекне кепкасына салды да, юл читендәге чирәмгә куйды. Ашагыз дип әйткәнне дә көтеп тормастан, кызлар чыршу килеп кепка тирәсенә утырыштылар. Һәм Рауилгә рәхмәт укый-укый эшкә керештеләр. 3 кешегә 15 шикләвек малмыни ул? Рауил әле озын толымга туйганчы карап калырга да өлгермәде. Ә кепкадагы шикләвектән инде җилләр искән иде. Дөрес, кызларның исемнәрен дә кайсы авылдан икәннәрен дә белде ул белүен. Ләкин аның өчен хәзер бу мәгълүматлар генә аз иде шул. Тагын нәрсә кирәген ул үзе дә ачык кына белми. Әмма һич кенә дә бу кызлардан аерылып каласы килми иде аның. Тик ничек итеп аларны тагын бераз тоткарлау чарасын табаргасың? Кызлар, тагын ашыйсыгыз киләме шикләвек? Ни әйтүен үзе дә бик үк белештермичә, Рауил әнә шулай дигәч, Рухияның былай да ычкынланып торган үткен күзләре тагын да ныграк ялтырап китте һәм ул: "Булса, тагын 2шәрне генә бирче, абый җаным. Бигрәк тәмле икән шикләвекләрең, телеңне йотарлык", дип сикереп торып Рауилнең каршына ук килеп басты. Рауил бүген көне буе урманда йөреп җыйган һәм ак киндер капчыкка төреп велосипедының багажнигына бәйләп куйган 6-7 стакан шикләвеген чишеп алды да кепкасы янына барып утырды.
Әйдәгез, бергәләп ашыйк әле, кызлар. Вәсимә белән Таня ышанырга ярый микән бу кешегә, дивана түгел микән бу адәм дигән сыман аптырабрак калдылар. Ләкин бу хәл озакка бармады. Рухия капчык янына чүгәләп, әйдәгез, нигә шаккатып торасыз? Күрсәтергә түгел, ашарга дип куйды бит ул Шикләвекне. Шулай шабый, дигәч, һәм Рауил тагын бер тапкыр шулай икәнлеген әйткәч, янә эшкә керештеләр. Шикләвек ашаганда ниләр сөйләшенүе Рауилнең хәтерендә бик ачык сакланмаган. Әмма ашап бетергәннән соң Рухиянең әйткән сүзләре хәзер дә ишетелеп тора әле. Бәй, сыпырттык та куйдык ич без моны, диде ул кинәт куркып киткән сыман итеп. Ничә стакан иде абый Шикләвегең? Бездә Шикләвекне санап җыймыйлар, диде Рауил, бер дә исе китмәгән атлы булып. Алдагы атнада Рауилнең әнисе Казанга йомырка сатырга барырга җыена иде. Казанда Шикләвекнең стаканы 3 сум тора дип сөйлиләр. 10 гына стакан Шикләвек алып кайтсам да 30 сум акчасы булыр. Шул акчага бераз йомырка саткан акчаны да өстәп, әни аякка ботинка алып кайтыр дип өметләнгән иде Рауил. Ботинка эште булай булгач. Эй, абый җаным, булмаса булган икән, тагын бер изгелек эшлә инде. Велосипедыңа утыртып, укмаска илтеп куй инде мине. Укмаста бер нинди дә йомышы юк иде Рауилнең. Шушындый чибәр кыз аның иске велосипедына утырып барырга бик куанып риза булыр дип уена да китермәгән иде. Ул арада Рухия, кая утырыйм, абый җаным? Багажнигынамы, әллә алга утыртасыңмы дип, балаларча түземсезләнеп, велосипедның руленә үк тотынды. Бу көтелмәгән бәхеттән әле һаман айнып җитә алмыйча, Рауил багажнигына ымлады. Кыз: "Мәгез әле, дуслар, зинһар чиратлашып алып кайтыгыз әле шушы имгәкне. Капка төбенә ташлап китәрсез шунда", дип, сумкасын тиз генә Вәсимәгә тоттырды. Аннары ялт итеп багажникка менеп кунаклады һәм, егылып төшмәс өчен, Рауилне кочаклап: "Әйдә, абый җаным, элдерт", диде. Кызның җылы кулын сикәлтәле урыннарда аркасына кагылып киткән күкрәкләрен тыеп бара торгач, Рауил укмаска килеп җиткәнен сизми дә калды. Тик авылларына кайтып, велосипедны тапшырырга баргач һәм Юсуф абыйсы иртән сөйләшенгәнчә велосипед хакына Шикләвек сорагач кына аңына килде. Шикләвек очрамады дисә, Юсуф абыйсы барыбер ышанмаячак иде. Шуңа күрә Рауил алдашырга мәҗбүр булды. "Теләсәң ни эшләт, Юсуф абый, ләкин мин сиңа Шикләвек алып кайта алмадым. 5-6 стакан җыеп капчыкка салып, багажникка бәйләп куйган идем, капчык тишек булган да, юлда бөтен Шикләвегем кыйылып беткән", диде. Юсуф абый алай зурдан кубып тавышланмады. Әмма әйтте: "Ярар, энекәш, син бу әкиятеңне тавыкларга сөйлә, яме? И больше билсәпит дип минем янга киләсе булма", диде. Иртәгесен Рауил ат көтүеннән кайтканда, Мәхсүмә кәҗә савып кирип килә иде. "Гомерең озын булыр әле, улым", диде ана. Улын күргәч, чын күңеленнән куанып. "Җылы сөт ишәргә кайтып керсә, әйбәт булыр иде дип, сине уйлап кына кирип киләдер. Хәзер сөзеп кына бирим дә, җылысы белән ичеп куярсың". Ләкин әнисе бер-ике атлау белән шып тукталып, кинәт борылды да, Рауилгә текәлеп һәм хәвефләнеп: "Әллә төнлә берәр хәл булдымы, улым? Бөтенләй ябыгып, суырылып киткәнсең ләбаса". Ярты көн эчендә күңеле дә, уйлары да бик нык үзгәргәнен үзе дә сизенгән иде Рауил. Ләкин ул үзгәрешләр йөзенә үк барып чыккандыр дип башына да китермәгән иде. Ә менә хәзер әнисе дә аның хәлен чамалап алгач, аңа бик кыен, оят булып китте. Бит алмалары, колаклары ут кебек кызышып чыкты. Мөгаен, бик зур хәзинә шәлдереп кайтып кергәннән соң, артыннан килеп тотып алгач, угры да менә шушылай Рауил кебек аптырап, югалып кала торгандыр. Хәзинә урлавын да әйтергә теләми. Минем эш түгел дип танудан да мәгънә чыкмаячак. Әйе, Рауил дә нәкъ угры хәлендә калган иде. Аңа да гашыйк булганлыгын әйтергә ярамый. Асарга дип муенына элмәк салсалар да, алай дип әйтергә йөрәге җитмәячәк иде аның. Шул ук вакытта бөтенләй үк дәшми калу да мөмкин түгел. Ничек тә бер җаен табып,
үзендәге үзгәрешнең сәбәбен аңлатырга, мәсьәләне укуга китереп кирәк иде. Шунлыктан Рауил әнисенең борчылып соравын бөтенләй ишетмәгәнгә салышты һәм тәвәккәлләп: "Теләсәң ни эшләт, әни, мин иртәгә 8нче класска укырга барам", диде. Әнисе шак катып, бер кавым сүзсез өнсез булып торды. Аннары барысын да аңлап алгандай итеп: "Әһә, менә ни өчен төсең битен качкан икән синең", диде. "Инде онытты, инде тынычланды" дип куанып кына йөри башлаган идем, тагын шул уку җинең кузгалган икән алай булгач. Мине тагын кыш буена япа-ялгыз калдырып китергәме исәбең? 3 кыш бер ялгызы яшәп чиләнүе җитмәгән, тагын чиләнсен әле бу әни дисеңме? Эй бала, бала, бүтән ягың ярый, ну шушы укуың белән чәчләремне агартасың инде, билләһи. Син укый башласаң, кем кышлык утын хәзерләшер соң инде миңа? Кем хезмәт көне эшләп түләүләрне түләргә ярдәм итәр?" Әйе, әнисенә дә кыен Рауилнең. Ул да дөрес әйтә. Аның шушы сүзләренә каршы куярлык бер генә дә ныклы дәлиле юк Рауилнең. Ул тик бер генә нәрсәне аермачык белә. Ничек тә укый башларга кирәк аңа. Рухия укый торган мәктәптә укый башларга кирәк. "Утын өчен кайгырма, әни", диде ул мөмкин кадәр ипле һәм сабыр булырга тырышып. "Утынсыз калмассың. Мин ул эшне үз өстемә алам. Ял көннәрендә, айлы төннәрдә булса да, утын әзерләп, үзем алып кайтып бирермен мин сиңа, әни. Аннары мин бит хезмәт көне эшләүне дә ташламыйм. Шүкәйдә торып укымыйм мин. Көн сайын кайта-кайта йөрмәкче булам. Кар төшкәнче ат көтәрмен, ә кышын фермага каравылчы булып керермен. Әле шушы көннәрдә генә Хәбир бабай белән сөйләшеп утырган идек. Ул әйтә, картаям инде, тагын берәр айга гына мәтәшәм дә ташлыйм бу каравыл эшен. Кыш көне мәшәкате бик күп була. Сыерлар бозаулый, сарыклар бәрәнли. Бөтенесен вакытында күреп, җылы урынга алып керергә кирәк. Түзә алмам мин аңа, ди. Рөхсәт ит инде, ни бәгърем. Бер генә ел булса да укыйм инде. Әнә шулай инәлеп ялынгач та укырга рөхсәт бирергә ашыкмады әнисе. Рауил аны һич тә ризалаштыра алмагач, кызып китеп, "Әгәр яхшылык белән ризалык бирмисең икән, тотам да авылдан чыгам да китәм һәм бүтән бер кайчанда әйләнеп кайтмыйм", дип ычкындырды. Шуннан соң әнисенең дә түземе төкәнде булса кирәк. "Эй балакай, балакай", дип елап ук җибәрде. "Булай ук үз сүзле буласыңны белсәм, валлаһи дип әйтәм, теге чакта сиңа карап тормаган булыр идем. Шул синең аркаңда сине бурлыктырмыйм дип кенә шәлегә китмичә калдым ләбаса." Рауил 4нчене тәмамлап йөргән елны аның әнисен кияүгә сорап килгәннәр иде. Мартның ахыргы числолары, көннәр озыная, дөньяга яз исе керә башлаган чак иде. Рауил карыны бик ачып мәктәптән кайтып кергәндә, өйләрендә аңа таныш булмаган, әмма күрер күзгә ягымлы гына бер ир кеше утыра иде. Әнисе күренми. Кеше яктан аның тавышы гына ишетелә. "Анысы синең сүзең дә дөрес инде, авылдаш. Ирсез атсыз тормыш итүләре җиңел түгел инде түгелен. Шулай да бик каты куырма әле син мине. Уйлап, үлчәп, киңәш табыш итеп карарга кирәк бит миңа да. Уен эш түгел ич. Бик зур эшләп баса." Әнисенең шул сүзләрен ишеткәч, Рауил исе китеп, ишек төбендә катып калган иде. Һәм ул әле тагын бераз тыңлап тормакчы иде. Ләкин шунда аны теге ят агай күреп алды да: "Мәгъсүмә, чыгалы бу якка. Бер шибәр егет килеп кирде әле монда. Синең малаең шушы буламы әллә?" дип эшне бозды. Әнисе тиз генә тур якка чыкты. Рауилне күреп, кинәт әллә нишләп каушап, кызарып калды. Аннары: "Әйе, минем улым шушы була инде", дип елмайганда әйтте. Ләкин бу Рауилгә таныш елмаю түгел, ничектер читрәк, ялчанрак, гаепле кеше сыманрак елмаю иде. Хәтта көндә әйтә торган "Ни хәл улым, кайттыңмы?" дигән сүзләрен дә әнисе бүген каушабрак, калтыранган тавыш беләнрәк әйтте. Әнисенең аш өлгертеп йөргән чагы булган икән. Рауил букчасын чөйгә элеп куеп, бит кулларын юган арада ул табын әзерләде. Аннары ишәүләп ашарга утырдылар. Аш янында алай телгә алып әйтерлек сүз булмады. Теге агайның кем булуын һәм нишләп йөрүен тәгаенләргә бик теләсә дә, Рауил барыбер иң кирәклесен ишетә алмаган иде әле. Шулай да утыра торгач, кайбер нәрсәләрне ачыклады.
Агай сугышның беренче айларында ук яраланып кайткан. Шуннан бирле үз колхозларында хисапчы булып эшли икән. Узган кыш хатыны үлеп киткән һәм ул 2 бала белән торып калган. Агай сүз уңаенда Рауилнең ничек укуы турында сораштырды. Рауил аңа бер эшле дә алганы булмавын, гел 4 белән 5-кә укуын әйткәч, "Маладис, маладис энекәш" дип мактап куйган булды. Әйтерсең, Рауил аның мактавына исе китә инде. Аш яныннан купкач та кайтып китергә ашыкмады ул агай. Һаман шулай Рауилне сөйләштерергә тырышып, "Авылыгыз кичкенә булгач, кинолар да бик сирәк килә торгандыр инде сезгә, театрларда куючы юктыр, бик күңелсездер сиңа монда" дип төшетелләнеп утырды. "Вот бездә рәхәт ул ичмаса. Көн аралаш кино, ай сайын театр килеп тора. Әйдә, мин сине үзебезгә кунакка алып китәм" дип, гомер булмастай нәрсәләргә Рауилне үгетләп маташты. Ул әле тагын шулай сөйләнгән булыр иде, ләкин Рауилнең артык түзеп торыр чамасы калмады һәм ул кырт кистереп, "Кыстамасана, я күндереп куярсың, тинтәк менә мин сиңа ияреп йөрергә" диде. Агай капкаларыннан чыгып, үй турларыннан үтеп киткәнне генә көтеп торды да, Рауил әнисен дупруслый башлады. "Әни, ник килгән ул кеше?" Әнисе тагын каушап уялып китте. Бите шия төсле кызарып чыкты. Ни дип тә әйтә алмагач, "Улым, ошыймы ул абзый сиңа?" диде. "Юк, әни, ошамый ул миңа", диде Рауил юри каты итеп. "Кай җире ошамый улым? Муены да, башы да, колаклары да, күзләре дә бер җирдә ошамый." "Әйтелә, Рауил, син ул абыйга әти дип әйтә алырсыңмы?" "Тилердеңме әллә син бүген, әни? Нигә мин шул зур кылак, ямшек борынга әти дип йөрергә тиеш ди әле?" Хәзер дә күз алдында бик ачык тора Рауилнең. Теге агайның колаклары да бик таман, борыны да бик килешле, күзләре дә ягымлы иде. Рауил аның йомшак итеп дәшүен дә ошатып калган иде. Ләкин менә шул кеше белән инде әнисе дә шактый нык кызыксына башлагач, агай минуты белән Рауилнең явыз дошманына әйләнде. Һәм ул аны юри әнә шулай яманлап ташлады. Рауил бу хакта сүз шуның белән бетәр дип уйлаган иде, әмма алай булып чыкмады. Әнисе аның янына килеп, башыннан сыйпады да, "Туктале, улым, алай ямсыз сөйләшмә әле", диде. "Син хәзер дәү бит инде. Әйдә, ашыкмыйча гына икәүләп киңәшеп алыйк әле, балам. Тыңлыйсыңмы син мине?" "Сөйләп кара инде алай булгач", диде Рауил. Аны әнисенең үзе белән зурларча сөйләшә башлавы кызыксындырды. "Менә хәзер генә бездән чыгып киткән абыең Зиннәт исемле ул улым. Минем туган авылым Шәленеке. Без аның белән бала чакта бергә уйнап үскән кешеләр. Менә шул Зиннәт абыең синең белән мине Шәлегә чакыра, улым. Икегез дә безгә килеп тора башлагыз" ди. "Аларның да синең шикелле бер малайлары, синнән 3 яшькә кечерәк бер кызлары бар икән. Әниләре узган кыш авырып үлеп киткән. Шуңа күрә Зиннәт абыеңа да, балаларына да аш пешереп ашатучы да, кием салымнарын юучы да юк икән. Шуларга барып тора башласак, ничек булыр икән, балам? Зиннәт абыең әйтә, Рауилгә мәктәпкә йөрү өчен дә бик җайлы булыр ие. Өебез мәктәп янында гына ди. Мин аңа үз башына яңа киемнәр, китапларын тутырып йөрергә, яңа сумкада алып кайтып бирер идем ди. Барык микән, улым, шул Зиннәт абыйларыңа?" Рауил бер мәл икеләнеп калды. Шул арада аның күз алдына өр-яңа бишмәт белән өр-яңа бүрек, яңа чалбар белән яңа ботинкалар, йозагын чырт иттереп кенә ябып куя торган өр-яңа сумка килеп басты. Шул киемнәрне киеп, шул яңа сумканы кулына тотып, ул очып кына мәктәпкә дә барып кайтты. Кием салымын алгач, чанасыннан гына тормас инде ул абзый. "Бәлки, алып куйган чанасы ук бардыр әле", дип, аның чанасын да күз алдына китереп, һәм шул чананы сөйрәп, бөтен авыл малайларын шаккатырып, тау шуарга да барып килде. Хәтта секундның 1000-нән өлешендә генә булса да, "Мин риза, әни", дип әйтмәкче дә булды Рауил. Әмма ризалык бирсә, әнисе шул бөтенләй чит ят булган кеше белән яши башлаячагы күз алдына килеп басу белән, ул теләген куып җибәрде һәм һич икеләнеп тормыйча, хәтта ачулы итеп,
Бик барасың килсә, үзең генә бараны. Мин бер каяда китмим. Кичерәк чакта син урман кисергә барган вакытта да түздем бит әле. Хәзер зурайгач, ничек тә чыдармын. Үзем генә яши алмасам, авыл советына, Саҗида апа янына барырмын да. Ул берәр җиргә, балалар йортына җибәрер әле мине. Синең ул Зиннәтең янына үтерсәләр дә барачак түгел мин. Киеме дә, сумкасы да үзенә булсын. Әгәр мине ташлап китәсең икән, мин сиңа бүтән әни дип тә әйтмим, диде һәм йөгереп урамга ук чыгып китте. Ничек булса булган, үткәнне кайтару мөмкин түгел. Шулай да әнисе кызганыч Равилнең. Зиннәт абзыйга да бары тик Равилнең каршы килү аркасында гына, аның хәтерен саклап кына кияүгә чыкмыйча калган бит ул. Димәк, әнисе аның өчен яшьлеген корбан иткән булып чыга. Әйе, яшьлеген. Чөнки ул чакта аның әнисе әле ни бары 32дә генә булган. Менә Равил бүген шул түзем әнисенә, бердән-бер әнисенә, бөтен тормышын улына багышлаган әнисенә каршы барып, сүзен сүз итәргә тиеш. Шунсыз ул дөньяда иң чибәр, иң акыллы рухияны көндә күреп тормаячак. Шунсыз аның колакка җыр булып ишетелә торган көмеш тавышын көн сайын ишетмәячәк. Әнием, җан кисәгем, тыңла инде сүземне, диде Равил һаман үҗәтләнә биреп. Бер генә ай булса да укып карыйм инде, әни бәгърем. Сиңа читенгә туры килә башлау белән ташлармын мин аны. Менә күрерсең, утын да әзерләп бирәм. Төнгә ат көтүендә кар яуганчыга тикле ташламыйм. Көндезге эшләргә үк йөри алмам инде алуын, ат көтүен ташламыйм. Кар явып, көтүләр кергәч, Хәбир бабай урынына каравылчы булып урнашам. 8 чакрым ара әллән ерак түгел бит ул. Мин көндә кайтып йөрермен әни. Баруын кайтуын бергә кушканда да ни бары 16 чакрым гына була ич. Бер дә авырсынмам, тик синең ризалыгың гына булсын. Риза бул инде, әни бәгърем. Укып карыйм инде әзрәк. Әгәр әйбәт кенә башта унны, аннары берәр төрле зуррак уку йортын тәмамлап чыгып эшли башласам, мин сине тур башында гына утыртырмын. Укып кем булмакчы буласың соң син, бала? Равилнең ул турда уйлаганы юк иде әле. Син кем булуымны телисең соң? Әнә Мәдинә апаң шикелле укытучы була алсаң, ярый да бит. Укытсаң, булырмын әни. Укыйм инде, яме. Бары шуннан соң гына ниһаять әйтте әнисе. Аяк итеңне ашап, көн сайын 16 чакрым җир йөрергә бик атлыгып торасың икән, ярар, укып кара алай булгач, диде. Түлке караны. Арыйм дип зарланасы булма миңа. Кая инде зарлану? Рухияне бер күрер өчен көненә 16 километр гына түгел, көненә 46 километр йөрергә дә әзер иде Равил. Һәм ул тиз-тиз генә юынып, арурак күлмәк чалбарын киде дә, җидене тәмамлау турында таныклыгын кесәсенә салып, Шүкәйгә китте. 3нче бүлек. Равил барып кергәндә, мәктәп умарта күче кебек гыжли, әмма коридорда да, залда да җан иясе юк, дәрес вакыты иде. Димәк, ул соңгарак калган. Хәер, шулай булуы гаҗәп тә түгел. Әнисен ризалату өчен никадәр вакыт кирәк булды бит. Әгәр бүген укырга алсалар, бүтән көннәрдә атларны да көтүдән иртәрәк алып кайта башлар. Мәктәпкә дә иртәрәк кузгала торган булыр иде. Әнә шуларны уйлап, Равил акрын гына мәктәп директоры кабинетының ишек төбенә килеп басты. Ләкин ишек ачар вакыт җиткәч, ул каушап, икеләнебрәк калды. Әнә шулай әүле-тәүле булып торганда, кинәт ишек үзе ачылып китте, һәм мәктәп директоры Хәнифә Вәлиулловна үзе килеп чыкты. Килеп чыкты да Равилгә берлә язып туктап калды. Бер үк вакытта гаҗәпсенеп тә, куанган сыман да әйтеп, "Шу, син түгелмесең бу Нәҗметдинов?" диде. "Мин идем шул, Хәнифә Вәлиулловна", диде Равил. Директор һаман әле аның фамилиясен хәтерендә тотканга сөенеп куйды. "Күр инде син аны", диде директор. Равилне баштан аяк күздән кичергәннән соң. "Бер җәй эчендә тәмам үсеп, егет булып җиткәнсең ләбаса, танырлык та түгел." Ул тагын нидер әйтергә ымсынган иде, ләкин артыкка китә башлар дип булса кирәк, шунда тыелып калды да, "Синең нишләп йөрүең иде соң?" дип сорады. "Сезнең янга килгән идем, Хәнифә Вәлиулловна." "Шулаймы?"
Әйдәле алайса, кереп сөйләшик, дип, директор Рауилне үз кабинетына алып керде. Өстәле янына барып тормады, стена буена тезелеп киткән урындыкларның берсенә үзе утырды, икенчесенә Рауилне утыртты. Я, Рауил, тыңлыйм. 8-нчегә укырга алмассызмы дип килгән идем, Хәнифә Вәлиулловна. Андый сәбәбең булгач, нигә алданрак килмәдең, энем? Укулар башланганга 3нче атна китте бит. Классларны комплектовать итеп, Рануга тиешле мәгълүматларны бирдек шул инде без. Шулайдыр инде анысы, Хәнифә Вәлиулловна, тик мин вакытында килә алмадым шул. Әниең риза булмагандыр инде. Әйе. Хәзер ничек рөхсәт иттесең? Мин кайта килә укырга булдым. Көндез укыйм, төнлә көтүләр кырдан кергәнче ат көтәрмен, аннары фермада төнге каравылчы булып урнашырга исәп. Эшләп укыйсы булгач, ризалашты инде. Алай икән, диде директор. Каршы як стенага эленгән Ленин исеменә карап, аның белән киңәшләшкәндәй, берничә минут уйланып утырды. Рауил Хәнифә Вәлиулловнага карап, аның һаман бер дә үзгәрмәвенә, гел шулай элеккечә мөлаем, акыллы һәм матур булуына хайран калып, сокланып утырды. Директорның өстендәге куе зәңгәр костюмы да, аякларындагы ялтыравыклы кара туфлиләре дә, шал керә башлаган чәчләре дә үзенә бик килешеп, мәхәббәтлек биреп тора иде. Юк, мондый кеше кире бурып җибәрергә тиеш түгел, дип уйлады Рауил. Кара, энем, диде директор, Рауилгә таба борылып. Эшләп тә, кайта китә йөреп тә укуы авыр булмаспысың сиңа? Түзәрсеңме? Мин ныклап уйладым инде, Хәнифә Вәлиулловна, түзәрмен. Сез мине кире какмагыз гына, алыгыз мине укырга. Ышаныгыз, йөзегезгә кызыллык китермәм. Хәнифә Вәлиулловна тагын бер кавым уйланып торды да, аннары әйтте. Ярый, без сине укырга алдык та, ди. Син укый да башладың, ди. Ләкин укыган өчен түләргә хәле бармысың әниеңнең? Анысын беләм ул. Менә сиңа мә. Барысында хәл иткән шикелле булган иде ләбаса Рауил. Ә монда мәсьәләнең иң четреклесе, иң авыры онытылып калган икән. 8-нче, 9-нчы һәм 10-нчы классларда укучыларның әтиләре сугышта үлмәгәннәре укыган өчен акча түләргә тиеш икәнлекләрен белә иде бит Рауил. Бик яхшы белә иде. Менә кичә Рухияне күргәч, онытып та җибәргән шул уланы. Дөрес, Рауилнең дә әтисе инде күптән 35-нче елдан бирле җир куенында ята. Ләкин сугышта үлмәгән шул ул. Тыныч чакта өйләрендә авырып үлгән. Рауил тагын үз гомерендә инде ничәнче кат үлгәч, сугыш кырына барып үлмәгәне өчен әтисенә үпкәләп куйды һәм күңеле тулып, еллар дәрәҗәгә җитеп, мин ул турыда онытканмын икән, Хәнифә Вәлиулловна. Акча түләргә кирәген белсә, әни мәңге риза булмаячак. Аңа хәле дә җитмәячәк аның. Гафу итегез, юкка борчып йөргәнмен икән мин сезне, диде дә, өметен өзеп, ишеккә юнәлде. Туктап тор әле, диде шул чак Хәнифә Вәлиулловна. Ул Рауил янына килеп, улын аның иң башына куйды. Костюмы төсле үк куе зәңгәр күзләрен тутырып карады да, бик укыйсың киләменем. Укый башлагач, гайрәтең чикмәсме, диде. Чигүен чикмәс иде дә, Хәнифә Вәлиулловна, тик булай булгач, барып чыкмый инде. Китап дәфтәрләреңне алып килгән идеңме соң? Укырга алмасагыз, акча әрәм итү генә булыр дип, китап дәфтәрсез генә килгән идем бүген. Директор сизелер-сизелмәс кенә елмаеп куйды. Аннары, алайса, менә булай итегенем, дип, ишек катында торган пияла ишекле шкафыннан 4 дәфтәр алып, Рауилгә бирде дә, хәзер звонок булырга тиеш. Тәнәфестән соң 8-нче Б классына кер дә, бүгеннән үк укый башларсың, ярыймы? Диде. Үле дә, тере дә түгел дигәндәй, бер яктан Хәнифә Вәлиулловна укый башларга рөхсәт иткәнгә чамасыз нык куанып, икенче яктан укыган өчен түләргә акча каян алырмын, әнинең юк, булса да бер тиен дә бирмәячәк, чөнки башка түләүләребез дә бетәсе түгел дип куркып, Рауил каккан казыктай катты да калды. Күз аллары әлҗи-мәлҗи килеп, башлары әйләнеп китте. Аның нигә шулай өннән чыгып торуын Хәнифә Вәлиулловна сорап тормыйча да аңлады булса кирәк. Аркасыннан кагып, "Түләү өчен кайгырма, Рауил.
анысын җайларыбыз диде. Дүртенче бүлек. Рауил белән бергә Качкалак мәктәбен тәмамлаган малайларның да кайберләре 8нчегә килгән икән. Директор кабинетыннан килеп чыгу белән Рауилне шулар урап алды. Нишләп йөрисең? Укырга килдеңме әллә? Нишләп моңарчы килми тордың? Авырдыңмы әллә? Дип, төрлесе төрле яклап сорау яудырга тотындылар. Рауил аларга җавап биреп барса да, күңелендә гел Рухия иде. Мәктәп залында тыз да быз килеп кайнашып торган йөзләрчә укучы арасыннан ул һаман шул озын толымны эзләде. Аның да 8нче класста укыган белә, ләкин кайсы 8нчедә икәнлеге мәгълүм түгел иде әле. Кичә велосипедка утыртып авылларына илткәндә никадәр сүз сөйләштек, ә менә иң кирәклесен сорарга онытканмын бит, юләр баш, дип ул үз-үзен ырышып та куйды. Эзли торгач, Вәсимәне дә күрде. Таня да күзенә чагылынып үтте, ләкин Рухияны таба алмады. 100 төрле сорау биреп, күктән иңгән чит ят затка карагандай кызыксынып, менә шушы янында басып торган малайлардан сораса, әйтеп бирерләр иде дә. Аларга серне ачарга ярыймы соң? Дәресләр башланырга тиешлеген белдереп, звонок та бирелде. Әмма Рухияны тәки күрә алмады Рауил. Узган елгы классташ дуслары Рауилнең быел бүтән класста 8нче быда укыячагын белгәч, ничектер кинәт суынышып, читләшебрәк киткән сыман булдылар. Һәм тиз генә таралышып та беттеләр. Рауил бер ялгыз утырып калды. Тәнәфес вакытында ул 8нче бының класс җитәкчесен күрергә һәм кайсы партада утыру мәсьәләсен ачыклап калырга тиеш иде. Ләкин һаман шул Рухияны уйлап башы катканлыктан аны да онытып җибәргән булып чыкты. Класска тик томалдан барып керү ничектер уңайсыз да килешми дә шикелле тоелды. Кулына теге 4 дәфтәрен тоткан килеш, ул 8нче Б ишеге төбенә килде дә дәрескә керергә тиешле укытучыны көтә башлады. Укучылар классларга кереп бетүгә, укытучылар бүлмәсеннән укытучылар чыга башлады. Ләкин алар да үз уйлары белән мәшгуль иделәр булса кирәк. Аңа игътибар да итмичә узып киттеләр. Тик директор кабинетыннан килеп чыккан бер укытучы хатын гына чыгу белән Рауилне күреп алды. Елмаеп, аның янына килде. Нәҗметдинов Рауил, син буласыңмы, энем? Мин. Әйдә, алай булгач, танышыйк инде. Мин 8нче Бның класс җитәкчесе Суфия апаң булам. Фамилиям Хәсәнова, диде дә, хәзер әйдә дәрескә керик, дип Рауилне класска ияртеп керде. Класстагылар дәррәү кубып, башта укытучы белән исәнләштеләр, аннары барсы да Рауилгә текәлде. Кемнәрдер үзара пышылдаша башлады, кайсылардыр пырхылдап көлеп җибәрде. Рауил бик нык уңайсызланып, күтәрелеп карарга да кыймыйча торды. Шул арада класс җитәкчесе түргә үтеп, дәрес барышында кирәк булачак әсбапларын өстәлгә куйды да, әле һаман тынычлана алмаган класска мөрәҗәгать итеп: "Я, җитәр укучылар. Калганын киләсе тәнәфестә сөйләшеп һәм көлешеп бетерерсез", диде. Ишек төбендә аптырап басып торган Рауилне үз янына чакыртып китерде дә әйтте: "Менә укучылар, безнең класска тагын бер укучы өстәлде. Бүгеннән алып ул сезнең белән бергә укыр. Исеме Рауил, фамилиясе Нәҗметдинов. Бүтән яклары белән уку барышында үзегез танышырсыз", диде. Аннары арттагы рәттәге бер буш партаны күрсәтеп, Рауилгә шунда барып утырырга кушты. Суфия апа рус теле һәм әдәбияты укыта икән. Ул алдагы дәрестә үтелгән материалны сорый башлагач, класс тып-тын булып калды. Бары шуннан соң гына Рауил азрак җиңеләеп, иркенрәк сулап куйды. Һәм ул таныш булмаган класс алдында басып торганда, бары 1-2 минутка гына онытылып торган Рухиясен яңадан исенә төшереп, күзләре белән аны эзли башлады. Бик үткен һәм күп сөйләшүчән булгач, Рауил аны алдагы рәтләрнең берсендә утыра булырга тиеш дип уйлаган иде. Шаярак укучыларны гадәттә укытучы күз алдына утыртучан була. Ләкин бу очракта Рауил уйлаганның киресе булып чыкты. Рухия Рауил кебек үк иң арткы партада, тик 3нче генә рәттә утыра икән ләбаса. Рухия аны инде байтактан күзәтеп көтеп торган ахры. Рауилнең күзе үзенә төшү белән башта хәйләкәр генә елмайды, аннары кинәт
пырх итеп көлеп тә җибәрде. Рауилнең тәне эсселе суыклы булып китте. Бер Рухия генә түгел, бәлки класстагы барлык укучылар да аны юләргә санап, ишләреннән генә көлеп утыралар шикелле тоелды. Шунда ул үзен дөньядагы иң бәхетсез кеше итеп тойды һәм үзен үзе орышырга тотынды. Хәтта ул әле соң түгел, әллә шыпырт кына чыгып сызыйм микән дип урыныннан куба да башлаган иде. Ләкин шул чак яңа дәрес аңлатырга тотынган Суфия апа аның борсалануын күреп, «Мин синең өчен дә сөйлим, Нәҗметдинов», дип искәртеп куйгач, тынып калырга мәҗбүр булды. Тора-бара укытучының дәрес аңлатуы белән чын-чынлап мавыгып китте. Әтеге хыянатчы кыз Рухия турында бүтән бер кайчанда уйламаска, аны күңеленнән бөтенләй чыгарып ташларга, хәтта ул үзе килеп сүз катса да, аның белән сөйләшмәскә карар кылды. 5-нче бүлек. Ләкин Рухия Рауил уйлаганча хыянатчы түгел икән. Тәнәфескә звонок булып, укытучы класстан чыгып китергә дә өлгермәде, күбәләктә җиңел генә очынып, Рауил янына килде дә, бөтен классны балкытып, елмаеп, «Молодец, Рауил абый, килеп яхшы иттең. Беренче уку көнең белән мин сине котлыйм» дип, искиткеч йомшак һәм кайнар кулын сузды. Рухия бүген кичәгедән дә чибәррәк иде. Димәк, бая дәрес вакытында ул мыскыллап түгел, бәлки якын итеп, үз итеп көлеп җибәргән дип уйлап алды Рауил. Башка вакытта алай ашыгып, нәтиҗә ясарга ярамас дип күңеленә беркетеп куйды. «Велосипед белән килдеңме, Рауил абый?» диде Рухия. Рауил әле һаман сүз әйтергә кыймыйча торгач. «Бүген тагы утыртып алып кайтасыңмы мине?» «Минме? Мин велосипедым юк минем. Кешедән алып торган велосипед кына иде ул» дияр иде. Булай да кылтаерга гына торган иркә кызның кәефе кырылып, бөтенләй читләшеп китүе мөмкин. «Җәяү генә килдем шул бүген. Урман буена җиткәч, камерасы ярылды да, кире кайтарып куйдым» диде Рауил. Бер алдашкач, тагын бер алдашудан гына әллә ни зур гынах булмас дип уйлап алды да, шуның белән мәшәкатьләнеп йөреп, беренче дәрескә дә соңга калганмын дип өстәде. «Шулаймыни?» дип сузып куйды Рухия. «Ә иртәгә төзәтеп килә алырсыңмы икән, Рауил абый?» «Иртәгәме?» «Юк, иртәгә үк булмас әле, Рухия. Камерасы бик иске иде инде аның. Ябыштырып кына өйгә китерә торган түгел. Ә нигә яңаны алмыйсың?» «Каян аласың аны?» диде Рауил кыюланып. Кыюлануының хикмәте шунда, ул әле моннан берничә көн элек кенә Юсуф абыйның велосипед камерасы өчен Казанга махсус барып та таба алмыйча кайтуы турында бик каты сүгенеп, колхоз идарәсе алдында җыелган ирләргә сөйләп торуын ишеткән иде. «Сиңа ничә камера кирәк, Рауил абый?» диде Рухия. «Икәү кирәк», диде Рауил. «Берне генә сорасам, тәки табып бирер» дип шикләнде. Әмма кыз бу юлы да аптырап калмады гына түгел, хәтта айруча бер ички куаныч белән «Булды, Рауил абый» диде. «Бүген дәресләр беткәч, икебез бергә безнең авылга кайтабыз да, мин сиңа 2 камера биреп җибәрәм. Син аларны өегезгә алып кайтып, велосипедыңны бүген үк төзәтеп куясың. Ә иртәгә иртән безнең авылга килеп, мине утыртып мәктәпкә алып барасың. Ризамы?» «Син ул камераларны кайдан аласың соң?» диде Рауил. Ул кызның мондый тәвәккәл тәкъдименә шак катып калды. «Әнием кибетче дип кичә әйткән идем бит инде. Сатуда бармы икән соң?» «Сатуда юк, ләкин кибеттә бар. Әле шушы араларда гына бик кирәкле кешегә дип әти үзе әнидән 1 камера сорап алды. Тагын 5 камера калганын шунда үз күзләрем белән күрдем. Хәер, сиңа каян алсам да барыбер түгелмени, Рауил абый?» диде Рухия. Егет кеше шулай вакланып торамыни дигән сыманрак итеп, чак кына турсаеп та куйды. Шулай итеп, суйды да салды ул Рауилне. Булмаган велосипедына ни пычагыма кирәк ди аңа камера. Бала түгел дә баса инде ул. Белә иде, ишеткәне бар иде бит, ялган белән ерак китеп булмаганын. Нишләргә соң менә хәзер? Бу коточкыч авыр хәлдән ничек чыгарга? Шушы хәтле алдашып та хәзер, дөресен әйтсә, кыз алдында ахмакның да ахмагы булып кала бит инде ул. Әһә, биткән баш биткән, муен калса җиткән. Алдагысын Аллаһ белгән. Ә бүген форсаттан файдаланып, бу кызы белән бергә кайтырга кирәк.
Югыйсә, мондый бәхетнең бүтән тәтемәүе дә бик ихтимал. Башына шушы әйбәт фикер килгәнгә куанып, рухланып китте дә, эченнән бик нык борчылса да, тыштан шат күренергә тырышып, син әйткәнгә мин риза, Рухия, диде. Ләкин бер шарт белән, диде кыз, икебез дә физкультурадан сорап, 1 сәгать алдан китәбез, яме? Һәм ул, Рауилнең я дип әйтүен дә көтеп тормастан, ялт итеп класска кереп тә китте. 6-нчы бүлек. Ул көннән соң инде 20 елдан артык гомер узды. Рауил башыннан йөзләрчә, меңнәрчә хәлләр үтте инде. Тик аларның берсе дә шул көнне мәктәптән кайтышлый кичергән хисләр, сөйләшенгән сүзләргә торырлык түгел. Барысы да менә әле хәзер генә булгандай хәтерендә Рауилнең. Рус теле дәресеннән соң тагын 4 сәгать укырга тиеш иде алар. Нинди дәресләр булганлыгы да онытылмаган. Тарих, инглиз теле, тригонометрия һәм физкультура дәресләре иде. Рухия ул көнне тәки 1 сәгать алдан кайтып китте. Физкультура укытучысы Валентин Иванович класска кереп укучыларны барлагач, димәк ки, булай. Бүген малайлар футбол уйный, кызлар волейбол дигән иде. Рухия тиз генә кулын күтәрде дә, йөзенә бик кызганыч кыяфәт чыгарып, русчалатып, Валентин Иванович, мине, пожалуйста, занятиедән азат итегез, башым әйләнә минем. Үзегез беләсез, мин волейболны начар уйнамыйм бит, дигән булып, укытучының ризалыгын тиз генә алып, кайтып китәр өчен китап дәфтәрләрен җыештырырга тотынды. Узган тәнәфестә Рухия Рауилне дә физкультура сәгатеннән китергә өйрәтеп куйган иде. Класс журналында әлегә синең исем-фамилияң юк, ә Валентин Иванович сиңа игътибар итмәячәк. Менә күрерсең, үзең дәшмәсәң, сине күрмәячәк, дигән иде ул. Ә син дәшмичә утыр да, класс спорт мәйданчыгына чыга башлагач, шыпырт кына тай уягын кара. Синең сумкаңда юк бит әле бүген. Берәү дә сизми калачак. Әгәр дә инде алай-булай Валентин Иванович сине күреп алып класс журналына теркәп куя икән, ул чакта шулай ук каушап калма. Ипләп кенә янына бар да, шушы алыпныкы хәтле резин итекләреңне күрсәтеп әйт. Валентин Иванович дигән, бу итекләр белән футбол уйнап булмас бит, дигән. Аннары минем 8 километр җир кайтасым бар бит әле, дигән. Шулай дигәндә, әллә кайтарып кына җибәрмәссезме? Барбер җыеп атлыйсы ич ул 8 километрны. Футбол уйнаганнан бер дә ким булмас, хәтта артык та булыр әле, дигән. Безнең Валентин абый искиткеч әйбәт кеше ул. Менә шушылай мин өйрәткәнчә матур итеп сорасаң, сине дә һич сүзсез җибәрер. Рухия, хәйләкәр кыз, хаклы булып чыкты. Валентин Иванович класста яңа укучы барын бөтенләй сизмәде. Хәер, Рауил үзе дә сиздергә бик тырышмады. Хәтта пысыбрак та утырды әле. Хәзер аңа шыпырт кына чыгып китергә дә була иде. Ләкин бер көн эчендә күпме алдашырга мөмкин соң инде. Әнә шул турыда уйлап алды да, Валентин Иванович, әмин, дип кычкырып җибәрүен сизми дә калды. Что за әмин там? Дип, Валентин Иванович шактый кырыс кыяфәт белән әйләнеп караган иде. Рауилне күреп, гаҗәпсенеп, сирәк кара кашларын сикертеп куйды да, кинәт йомшарып яктырып китеп, ах да, мин сине онытканмын да, гафу ит, пожалуйста, миңа бит Суфия Гайнуддиновна әйткән иде, дип сөйләнә-сөйләнә Рауилне класс исемлегенә теркәргә кереште. Ә шул арада Рухия Рауилгә, эх син, нигә куштанланып утырасың дигән сыман итеп, канәгатьсезлек белдереп, зур күзләрен тутырып бер карады да, горур гына атлап, ишекне юри шапылдатып чыгып китте. Яздан бирле уйнамый торгангадыр күрәсең, сагынылган икән футбол. Итекләре авыр дип тормады Рауил, үзәк һөҗүмче булып уйнады. Онытылып, рәхәтләнеп уйнады. Хәтта каршы яклар капкасына туп та кертә язды әле. Әгәр Әнәс дигән башы күзе акайган дуамал малай аяк чалып йыкмаган булса, туп һич шиксез тегеләр капкасына барып керәчәк иде. Физкультура сәгате бетеп, Рауил кайтырга чыкканда көн инде кичкә авышкан иде. Җилнең әсәре дә юк. Кояш җәй көнендәгечә үк булмаса да, хәйран нык кыздыра. Офыклар киң, һава биек һәм суларга рәхәт иде. Иртәдән бирле ашаганы булмаса да, сәгатькә якын туп артыннан чабып йөрү үзенекен иткән икән. Авылны чыгып, күпер төбенә барып җитү белән, авызлары кибеп, эчәсе килгәнен тойды Рауил.
Йөгереп төшеп, күпер буенда гына шилтерәп агып яткан салкын шишмә суын чүмерә башлаган иде. Эй, дяденька! Бу шишмәнең суын бушка эчәргә ярамый. Иң элек түләргә кирәк дигән тавыш ишетеп, тукталып калды. Аңа бик таныш тавыш. Рухия тавышы иде бу. Ах, чукынган кыз. Тәки бер сәгать буена көтеп утырган бит. Бер үк вакытта сөенеп тә һәм аптырап, әнә шулай дип уйлап алды Рауил. Аннары кызга күтәрелеп карамыйча гына, "Курыкма, кызыкай, бурычлы булып калмам, мин андый егет түгел", диде дә, юри озаклап, тешләре туңып чапный башлаганчы су ичте. Һәм шуның бик зур файдасы булды. Рухия тавышын ишеткәч, читлегеннән чыгардай булып тырпылдый башлаган йөрәге шактый тынычланып калды. Фикерләре яктырып китте, югыйсә хөрти иде егетнең хәлләре. Рауил шишмә яныннан купканда, Рухия елганың аргы ягында бер кулына сумкасын, икенчесенә тал ботагы тотып басып тора. Ләкин йөзендә гадәттәге сихри елмаю юк иде. Киресенчә, үпкәләп, турсаебрак тора иде ул. "Шушыңарчы мине көтеп утырдыңмы, Рухия?" диде Рауил. Аның янына барып җиткәч, кыз горур гына итеп башын чиеп куйды. "Кем әйтте әле сиңа, мин сине көтеп утырган дип? Бәлки мин монда су сатып тора торганмындыр. Ягез әле, әфәндем, түләгез әле, рәхим итеп." Шунда ялт кына, йомшак кына итеп кычып кына аласы да, "Менә сиңа" дип, ике битеннән суырып үбеп кенә куясы иде бит Рауилгә. Кыз сизми дә калган булыр иде. Сизсә дә, бер үпкәләгән булыр иде дә, шуның белән үтеп китәр иде әле. Хәзерге 40 яшьлек акылы булган булса, Рауил әлбәттә нәкъ менә шулай иткән булыр иде. 2 генә тапкыр белән генә шикләнмәс, 4, 5, 10 тапкыр үбәр иде. Ләкин Рауил ул чакта кыз кыркын белән юньләп сөйләшеп карамаган һәм аларны бөтенләй җине сөйми торган, Рухияны Алла урынына күреп йөргән саф, риясыз яшь егет иде. Шунлыктан ул кызның шаяртуын аңламады һәм ни әйтүен үзе дә белештермичә, "Кем әйтте?" дип, "Белмәмешкә салышып тормай инде син, Рухия. Бая мәктәптә үзең бергә кайтырбыз дип әйттең ич", дип ычкындырды. Тупасрак килеп чыкканын үзе дә шундук сизенеп алды алуын, әмма эш узган иде инде. Рухия үз кулакларына үзе ышанмагандай берничә секунд шак катып авызын ачып Рауилгә карап торды. Аннары үтергеч итеп елмайды һәм "Шулай дип әйткән идеммени? Рәхмәт инде искә төшерүең өчен. Эх, син", диде дә кырт борылып, чүкегә таба китеп тә барды. Хәзерге акылы ул чакта булган булса, кыз әнә шулай үпкәләп китеп барганда да югалып калмас иде Рауил. Тиз генә куып җитәр иде дә, "Юләрләнмә, Рухия, мин ялгыш кына әйттем бит. Әйдә матур гына сөйләшеп кайтыйк әле бергәләп. Югыйсә без бер-беребезне рәтләп белмибез дә ич", дип ипләп кенә култыклап алып, кайтыр юлга бурыр иде. Ләкин ул вакытта хәзерге шикелле сабыр һәм салкын канлы түгел иде шул әле Рауил. Дөрфарак иде, тәҗрибәсез иде. Башы аягы белән гашыйк иде. Агашык кеше барысын да уйлап үлчәп эш итә алмый икән шул. Аннары аны велосипед мәсьәләсе дә бик нык борчып тора иде. Шуңа ул Рухия артыннан бара алмыйча, аның нигә кинәт үзгәреп китүен дә аңлый алмыйча, кадаклап куйгандай баскан урынында катты да калды. Үпкәләгән килеш, җил атлап китеп барган килеш, тагын да матуррак иде озын тылым. Бер дә килмәгән җир юганың. Нәфис аяклары белән җиргә түгел, йомшак кына итеп, Рауилның йөрәгенә басып бара төсле иде. Рауил аның авылга кереп китеп, күздән югалганча карап тормакчы иде. Булай булгач, моның артыннан йөрүдән мәгънә юк. Минем белән барыбер сөйләшергә теләмәс дип уйлап тора иде ул. Бәхетенә каршы, бу юлы да Рауил уйлаганча килеп чыкмады. Күперне үткәч, күп тә бармады, кыз башта адымнарын акырнайтты, аннары бөтенләй туктап калды. Туфли башы белән юл тузанына нидер сызгылап, 1-2 минут уйланып торды. Аннары гәүдәсен бормыйча гына артына әйләнеп карады. Әле һаман бер урында басып торган Рауилне күреп, авыз чите белән генә, әмма тирә-якны барыбер балкытып, елмаеп куйды. Һәм ялт итеп борылды да, тагын шулай йомшак кына Рауилның йөрәгенә басып, кире килә башлады. Рауил, коты алынып, тагын нинди хикмәт китереп чыгарыр икән инде бу кызый дип уйлап алган арада, Рухия
килеп тә җитте. Һәм зур, дымсу кара күзләрен тутырып карап, нәрсә Рауил абый, китте инде бу, котылдым бу бәйләнчектән дип сөенгән идеңме әллә? Ә мин Юрий, үч итеп сиңа ияреп кайтам бүген. Әйдә киттек, дип култыклап угалды. Кызның кул җылысын тыюы булды, күз аллары караңгыланып китте. Башлары әйләнә башлады Рауилнең. Шул минуттан тулысынча Рухия ихтиярына буйсынды. Ул ни сөйләсә, шуны тыңлап, ул нәрсә сораса шуңа җавап биреп барды. Үзлегеннән фикер йөртер хәлдә түгел иде ул. Һәм шулай булуы аңа әйтеп бетергесез рәхәт иде. Ә кыз сөйләде дә сөйләде. Бигрәк тә томанна инде бу авыл халкы, диде ул. Ничектер сүз арасында җаен табып. Бигрәк артка калганнар инде культурадан. Иртән торалар да эшкә чабалар, кич кайталар да ятып йоклыйлар. Бүтән бер нәрсә белән дә кызыксынмыйлар да, кызыксынырга теләмиләр дә. Ә иң яманы шул, үз хәлләрен үзләре белеп, тик кенә тормыйлар, кешедән гаип итеп көлеп яткан булалар. Егетләрен әйтер идем, китап укыганыңны күрсәләр, җинаятьчегә карагандай интеллигент дип мыскыллап китәләр. Кичләрен клубка перчатка киеп чыксаң, хан кызы дип авыз дирган булалар. Әйтерсең, авылда тумаганыма мин үзем гаипле. Авыл мәсьәләсен хәл иткәч, шулай ук җентекле итеп шәһәр тормышын мактады. Менә шәһәрдә тормыш дисәң дә ярый ичмасам. Бер-берсеннән гаип тә итешмиләр, кая телиләр шунда баралар, нәрсә телиләр шуны эшлиләр, ничек телиләр шулай яшиләр. Беркемдә беркемнең ише юк. Перчатка гына түгел, җәй көнне тун киеп чыксаң да, һичкем синнән көләчәк түгел. Ә егетләре турында әйткән дә юк инде. Шундый культурный, шундый вежливыйлар. Кызларның өйләренә килеп, әти-әнисенең рөхсәте белән генә кинога алып баралар. Кинодан соң баскыч төпләренә тикле китереп куялар. Аннары хәерле төн, тыныч йокы теләп, матур гына кайтып китәләр. Ә кайбер кызларны хәтта җәяүдә йөртмиләр, машина белән генә килеп алалар да, машина белән генә китереп куялар. Ул чакта әле үзләренең район үзәгеннән арага киткәне булмаган һәм дөньяда Казан дигән зур шәһәр бар икәнлеген кешеләрдән генә ишетеп белгән Рауил өчен булар искиткеч зур яңалык иде әлбәттә. Шуңа ул Рухияның һәр сүзен йотлыгып тыңлап барды. Ләкин шул ук вакытта бу озын тулымның гел шәһәрне генә мактап, авылны бөтенләй юкка чыгарып калдыруы белән бик үк килешә дә алмады. Алай бик тә әйбәт, бик тә рәхәт булгач, нигә Казанда гына яшәмисең соң син? Нигә монда бөтен яктан артта калган авыл җирлегендә шиләнәсең? Диде. Бу сорауга җавап бирү кыен иде булса кирәк. Рухия башта бер сүз дә әйтмичә, тын гына уйланып барды. Аннары күтәрелеп карамыйча гына, соравыңны җавапсыз калдырсам, үпкәләмәссеңме, Рауил абый? Әллә нигә бер сүз кушып, анда да кызның авырткан җиренә кагылуы өчен Рауил күңеленнән тагын үзен нык кына битәрләп алды да, «Ә мин гомумән үпкәли белмим» дигән булды. Шулай да син минем икенче бер бәләкәй генә соравыма җавап бир әле, Рухия. Кыз ризалыгын белдереп кирфек какты. Әйт әле, Рухия, синең үзеңне шәһәр егетләре ничек килеп алалар һәм ничек озатып куялар иде? Җияү генәме, әллә машина беләнме? Минеме? Секунд эчендә кызның бите мәк чәчәгедәй кызарып китте. Озын кирфекләре тагын аска сирпелде. Тик ул үзен тиз арада кулга алды һәм Рауилнең күзләренә туп-туры карап, «Минем моңарчы китереп куйдыртканымда, килеп алдыртканымда юк иде әле», диде. «Яшь бит әле мин, 16 да тулмаган бит әле миңа, Рауил абый. Әгәр әти шул эшендә эшләп, без киләчәктә дә Казанда яшәгән булсак, әлбәттә машина белән генә йөртәчәкләр иде. Бер завод директорының малае көн сайын телефоннан шылтырата иде. Машина белән капка төбенә килеп алам, шәһәр күрсәтәм, шәһәр читенә һава суларга алып чыгам дип кыстый башлаган иде. Тик ул чакта миндә андый кайгы түгел иде әле. Ә менә хәзер каршы килмәс идем. Эш узды шул инде. Аңа да үкенмим. Югыйсә авыл тормышын кайда күрер идем дә, кайчан синең белән сөйләшеп йөрер идем. Ә кеше үз гомерендә күпне күрергә, үзе хис итеп, татып карарга тиеш. Кыз үз алдына елмайды. Аннары тирән итеп күрсенде дә әйтте. Шулай да мин кичергәннәрнең кайберләрен бүтән кешеләрнең хәтта дошманым да кичерүен теләмәс идем, Рауил абый.
Бүтән ул хакта сорамаска, әле генә сүз биргән булуына карамастан, Рауил тыелып кала алмады. Син сөйлисең дә сөйлисең, ә мин һаман берни дә аңлый алмыйм, Рухия. Шушылай яшь кенә башыңнан ул тикле көрсенерлек нәрсәләр күргәнең барсың әле синең? Яшермичә генә әйт әле, зинһар. Нигә Казан тикле Казанны ташлап, авыл җиренә китәсе иттегез соң сез? Сер саклый беләсеңме син, Рауил абый? Саклап карарга туры килгәне юк югын, шулай да туры килсә сынатмам дип уйлыйм. Әгәр без иртәгә үк бер-беребезгә үпкәләшеп яки бөтенләй дошманлашып китсәк тә, тфу-тфу, алай булырга язмасын, әйттем исә кайттым, шулай да иртәгә яки башка берәр вакытта ачуланышып китергә туры килсә дә, минем серемне саклый алырсың, Рауил абый. Хатын-кыз түгел инде мин сиңа, әйттем бит инде, саклыйм дип. Ярый, ышанам мин сиңа, Рауил абый. Мин аны бер кемгә дә сөйләргә тиеш түгеллегемне дә яхшы белеп торам үзем. Ләкин нигәдер сиңа сөйлисем килә. Тукта, кайдан башларга соң әле? Әһә, мәле, джентльмен булып, минем сумкамны тот әле башта. Миннән дә юләр кеше юктыр бу дөньяда. Шүкәй күпре буеннан кузгалып киткән чакта ук үзем сырап алып тотып кайтырга тиеш идем лә баса мин аның сумкасын, дип, ятыннан җир тишегенә кереп китердәй булды Рауил. Шулай да, сыңлап булса да, гомер эчендә бер егетлек күрсәтергә башы җитте үзенең. Әйдә без аны менә булай гына итик, Рухия, диде дә, җиңел генә әйтеп кызны сумкасын ие белән күтәреп алып та китте. Рухия башта бик нык курыккан булды, тыпырчынган булды. Җибәр яхшы чакта, җибәрмәсәң кычкырам, Рауил абый, дип куркыткан булды. Ләкин Рауил аларның берсенә дә игътибар итмәде. Дөресрәге, игътибар итерлек хәлдә түгел иде. Шукрак иде. Куанычыннан телсез, өнсез калган иде ул бу минутларда. Кызның ай-ваена исе дә китмичә, күтәреп баруын гына белде. Хәер, кыз үзе дә алай озак карышып азапланмады. Җыю баруга караганда, Рауил абыйсының көчле кулларында тибрәлеп баруның күп мәртәбәләр кызыграк та, рәхәтрәк тә икәнлеген сизенеп алды булса кирәк. Аһа, мин әйткәндә төшермәдеңме? Менә хәзер үзеңә үпкәләй инде алайса. Укмаска җиткәнче күтәреп алып кайт мине, диде дә, егылып төшеп китмәс өчен, Рауилның муенын уттай кайнар кулы белән кочаклап, йокыга киткәнгә салышып, күзләрен үк йомды. Я Хода! Бар иде бит, булды бит Рауилның бәхетле минутлары. Шул озын тулымлы кызның тулымнарын җиргә тиеп сөйрәлеп бармасын өчен үз иңенә салып күтәреп алып барган чакта кичергән рәхәтлекләрне, шул чакта татыган ләззәтне һәм шул чакта күңелендә булган горурлык хисен тагын бер мизгелгә генә яңадан кайтарып алып булса икән. Әгәр яңадан кайтырга мөмкин булса һәм Рауилгә әйтсәләр, икесенең берсен сайла. Бүтән белемең, дәрәҗәләрең белән хәзерге хәлеңдә каласыңмы? Әллә шуларның барысыннан да ваз кичеп, озын тулымлы кыз белән Шүкәйдән укмаска бергә кайтасыңмы дисәләр, ул һич шиксез соңгысын сайлар иде. Ләкин бу мөмкин түгел шул инде. Ә ул көнне Рухияның юри йоклаганга салышуын бик яхшы белеп торса да, Рауил аны уятудан куркып, шактый араны бер сүз дә әйтмичә тыныч кына атлады. Кызның озын кирпекләренә, нәфис ак маңгаена бик тә килешле итеп урнаштырылган карлыгач канатлары кашларына, алсу алмадай алсу битләренә, шиядей кызыл иреннәренә карап һәм сыкланып бару бик тә рәхәт иде аңа. Шуннан башка берни дә кирәк түгел иде. Әгәр кыз шулай йокымсырабрак кына барган булса, Рауил аны укмаска илтеп җиткергәнче бер сүз дә дәшмәячәк, борчырга кыймаячак иде. Ләкин гадәтенчә бу юлы да Рухия тынлыкны үзе бозды. Башта ул күзләрен ачты, күзләре кояшта чагылганга, озын кирпекләрен каккалап, иркә генә елмаеп куйды. Аннары сорады: "Я булдым инде, Рауил абый, ардыңмы? Төшер инде мине." "Арасам ат яллармын, Рахия", диде Рауил кызны өркетмәс өчен мөмкин кадәр йомшак һәм якын итеп. Ләкин хәзергә бер тамчы да арымадым әле. Бигрәк җиңел икәнсең ич син, мамык кебек кенә. Теге сиреңне сөйләмичә, һич тә ышкындырачак түгел мин сине. Әйдә, сөйлә, Рухия. Бик үк уңышлы чыкмаса да, Рауилның бу шаяртуын ышатты булса кирәк, Рухия көмеш тавышы белән рәхәтләнеп көлеп куйды. Һәм шундук җитдиләнеп китте дә әйтте: "Ой, әйе, мин бит сиңа
ни өчен бу якларга килеп чыгуыбызны сөйләмәкче идем. Тик син мине иң элек җиргә бастырырга тиеш. Дип, каршы килергә һич урын калдырмыйча, ялт кына Рауил кулыннан сикереп төште һәм ипләп кенә сөйләргә кереште. Мин әниемне күбрәк яратам, шуңа аннан башлыйм әле. 13 ел балалар укыткан һәм Казанда әйбәт педагоглар исәбендә йөргән кеше ул минем әнкәй. Ләкин хәзер укмаста кибетче булып эшли. Үз предметы татар теле һәм әдәбияты буенча укмас мәктәбендә сәгатьләр булмады. Ә башка фәнне әни үзе укытырга теләмәде. Белер-белмәс укыту акча алыр өчен генә укыту булыр иде. Ә мин алай теләмим. Балаларга тиешле белемне бирә алмыйча, гөнаһлы булып калыр хәлем юк дип, сату эшен яратмаса да кибеткә керде. Ә менә әти, кызның кинәт күңеле сүрелеп, йөзендәге матурлык балкышы тоныкланып китте. Дымсу кара күзләре дә уйчанланып калды. Сугышка кадәр матур төзү заводында мастер булып эшләгән чагында безнең әти дә бик әйбәт кеше булган. Вакытында киткән эшенә, вакытында кайткан, өйдә дә бик ипле, бик йөрҗанлы булган. Әниемне дә яраткан, ә мине бөтенләй кулыннан да төшермәгән инде, шул тиклем сөйгән. Мине түшәмгә тикле чөя-чөя уйнатуларын, эшеннән кайтышлый көн сайын конфет-шоколад алып кайтуларын үзем дә яхшы хәтерлим әле. Аннары ул сугышка китте. Фронттан килгән хатлары да искиткеч әйбәт иде. Ә менә сугыштан кайтып яңадан шул заводта цех начальнигы урынбасары булып эшли башлагач, әллә нишләп бик нык үзгәреп, усалланып китте ул. Әнием белән дә бер дә юктан талашып китә, минем белән дә салкын гына сөйләшә торган булды. Ә инде моннан 3 ел элек шул үзләренең заводында тагын да югарырак урынга цех начальнигы булып күтәрелгәч, бөтенләй бузылды. Эштән соңга калып кайта, эчә, кайта да бер сәбәпсез әниемә җикеренергә тотына. Миңа да юньле сүз юк. Тора-бара кайдадыр кунгалап та кала торган булып китте. Командировкага дип чыгып киткән була да, Казанда яшеренеп ята икән. Әни никадәр генә белгертмәскә тырышса да, аның хикмәтләрен күрше-күләннәр дә чамалый башлады. Барысын да эчеңә генә җыеп ятма, Мәрьям, завод директорына бар да, барысын сөйләп бир, аңа гына көчләре җитәр, бик тиз авызлыкларлар ананда дип әнине үгетләп тә караганнар иде. Тик әни, белмим, кызгангангадырмы, әллә курыккандырмы, бер кая да бармады. Әни ябыкты, сүзсез калды. Миңа да иптәшләрем арасында бик уңайсыз, ата-аналар җыелышына бүтәннәрнең әтиләре килә. Минекенең бер тапкыр да килеп караганы булмады. Менә шул хәлләрдән соң минем түзәр чамам калмады. Быел кыш тоттым да әтинең үземә мәгълүм булган бөтен кыланышларын әйтеп, әгәр тиз арада аңа чара күрелмәсә, мин артык түзеп тора алмыйм, үземә бер хәл эшләргә мәҗбүр булачакмын дип, бер үк төрле итеп бер юлы 3 хат яздым. Шуларның берсен обкомга, берсен Комсомольская правда газетасына, берсен әти эшли торган завод директорына адреслап җибәрдем. Кайсылары алдан тикшерә башлагандыр, белмим, әмма мин хат язып җибәргәнгә 2 айда үтмәде, әтине эшеннән бушаттылар. Әнине чакыртып сораштырганнардырмы, юктырмы, анысын әйтә алмыйм. Минем белән сөйләшмәделәр. Күрәсең, кирәк дип тапмаганнардыр. Әтинең эшендә дә гөнаһлары җитәрлек булган ахрысы. Судка барып җитсә, эш зурга китә дип, директоры юлып калган диделәр. Әйдә, бераз авыл җирендә эшләп, гыйбрәт алып кайтсын, шуннан соң бәлки белер дөньяның кадерен дип, авыл хуҗалыгы министры белән сөйләшеп, шушы укмас МТСына баш механик итеп җибәрткән уланы. Менә шулай итеп, сезнең якларга килеп чыктык инде без, Рауил абый. Күрәсең, минем аркада эшләнгән эш бу. Кара син аны. Яшь кенә булса да, әллә никадәр борчу кичергән икән ләбаса бу кыз. Шуңа шушылай барысында бик белеп, олы кешеләрчә сөйләшә торгандыр инде дип уйлап алды Рауил. Аннары кызны кызганып, ничек соң Рухия, файдасы булыр төслеме әтиеңә, гыйбрәт алыр чамасы күренәме? Дип сорады. Гыйбрәт алырмы, алмасмы, белмим, диде кыз. Ләкин кикриге шиңде.
Хәйран яхшырып китте хәзер. Әнигә дә әнкәсе дип, миңа да кызым дип кенә тора башлады. Хатны син язганны беләм атаң? Юк, Равил абый, сизмәде бугай ул аны. Тикшерүчеләргә рәхмәт инде, алар минем хәлне аңлаганнар, сиздермәгәннәр булса кирәк. Ай-яй, батыр йөрәкле кыз икәнсең син, диде Равил. Минем егет башым белән дә шул эшкә тәвәккәллегем җитмәс иде. Комплиментың өчен рәхмәт, Равил абый, ләкин минем бүтән чарам юк иде ул чакта. Хәзер шул кызулыгыңа үкенәсең ахры, шулаймы? Каян чыгып әйтәсең әле син моны? Әле яңа гына авылны яманлап, шәһәрне мактап килдең түгелмесең? Кыз рәхәтләнеп көлеп алды. Син әнә нәрсәне әйтәсең икән? Чынлап әйтелгән сүзләр түгел лә ул, просто шаярып, син ни дияр икән дип кенә шулай сөйләдем мин, Равил абый. Авыл миңа ашый. Ул әсәрләнеп китеп, очарга талпынган аккош шикелле кулларын җәеп җибәрде. Карагыз әле бу иркенлекне. Күрегез әле бу кырларның матурлыгын. Хавасы сулап туймаслык бит. Юк. Үкенмим мин монда кайтканыбызга. Алар укмасның басу капкасы төбенә кайтып җиткәннәр иде. Велосипед камералары биреп җибәрәм дип, Рухия Равилне өйләренә үк алып бармакчы иде, ләкин Равил якында килмәде. Басу капкасын керү белән тукталды да, "Юк, Рухия, мин сезгә бара алмыйм, уялам, йөрәгем җитми" дип терәлде дә катты. Тегесе гел кыставын белде. Инде бик аптырата башлагач, Равил серне ачып, "Дөресен генә әйткәндә, миңа бернинди камерада кирәк түгел, чөнки минем велосипедым юк" дип әйтеп тә караган иде. Ләкин Рухия аны ишетергә дә теләмәде. "Димәк, син мине иртәгә утыртып алып барырга теләмисең. Син классташ" дип, "Мин сиңа ышанып кайткан булдым тагын" дип үпкәли үк башлады. Эшләр булайга ук килеп җиткәч, Равил авыл уртасындагы күпер төбенә тикле барырга мәҗбүр булды. Һәм кызны шунда көтеп утырды. "Сорап алдыңмы буларны?" диде Равил, Рухия бик тиз әйләнеп килгәнгә гаҗәпләнеп. "Курыкма инде, зинһар", диде кыз, һәм һич тә шик калдырмаслык итеп, "Әлбәттә сорап алдым. Әни минем математикадан йомшак икәнне белә, шуңа күрә математика буенча миңа ярдәм итә торган малайга кирәк дип алдым. Бар, Равил абый, кайт. Кайт та бүген үк велосипедыңны көйләп куй. Кара аны. Иртәгә мине килеп алырга оныта күрмә. Сәгать 7 туларга 20 минутта мин басу капкасы төбенә барып көтеп торырмын, яме? Тырышып карармын, Рухия." Җиденче бүлек. Хей, егетләр! Бар бит дөньяда вакшыл бәндәләр. Равил ялынып ялварып Юсуф абыйга велосипед сорап кирде. Теге нәрсә ди? Камераны ярып кайткансың имеш. Якасыннан каптырып кына аласы иде дә хәзер. Теге көнне үзең тикшереп алдың бит. Нигә шунда күрмәдең? Үзең чыккан идеме дип акылына утыртасы иде азрак. Ләкин юк. Ярамый. Юсуф абый ни генә әйтсә дә, тешен кысып түзәргә мәҗбүр иде ул көнне Равил. Чөнки аның бөтен киләчәге, бөтен өмете менә шушы камера игәүләп утыручы, дәү башлы, кечкенә муенлы, кашларына ук диярлек тоташып үскән, куе кара чәчле һәм киң танаулы әдәмгә бәйләнгән. Равилне кыен хәлдән коткарса, ул гына коткара ала иде. Шуңа ул аңа сукыр бер тиенлек тә үпкәләмәде. Киресенчә, аның хәлен аңлап алып, бу агай ашыгыч ярдәм күрсәтергә ашыккан булган икәнле, эше барып чыкмаган икән дип кызганып та куйды. Ашыгыч ярдәмнең хикмәте менә булайрак иде. Кечкенә авыл булганлыктан файдасы юк дип, Райпо ташы елгада кибет ачмаган һәм ачарга җыенмый да иде әле. Ләкин кечкенә авыл булса да, ташы елгада да теге шайтан суының хаҗәте гел чыгып тора. Кемдер мич чыгаручы белән мич чыгартырга килешә, я берәрсе ат белән, әлбәттә колхоз аты белән инде, берәрсенә пишәнен алып кайтып бирә. Кемдер дус ише белән бергәләп, каравылчы сизмәгәндә генә урманнан 2-3 бүрәнә чәлдереп кайткан була. Кемдер мунча бурата башларга мәгариш сөйләшә. Кайсы каралты курасын сипләгән була, кайберсенең башы бик каты авырткан чагы туры килә. Кыскасы,
Көн сайын диярлек сәбәп чыгып, кирәге табылып кына тора шул бәдбәхетнең. Ә ул әйберне кибет булмагач, ташы елгада табам дип уйламады. Аның өчен Кашкалакка 6 километрга барырга туры килә. Барып та, һәркем ансат кына юллап кайта алмый әле аны. Чөнки кибеттә дә алай тулып ятмый ул нәрсәкәй. Менә шундый чакларда бик интеккән кешеләрнең барысы да Юсуф абый катына килә. Бүтән мәсьәләләр буенча килүчеләр белән бик коры сөйләшсә дә, мондый вакытта Худайның хикмәте белән искиткеч йомшак күңелле, кешелекле кешегә әверелә ул. Ничә бутылка кирәк дип кенә сорый да, велосипедына атланып, Кашкалакка элдерә. Бер кайчанда берәүнең дә үтенечен кире какмый. Ихтимал, өйнең бер пичмагында ут кабып өй яна башласа да, исе китмәс. Башта Кашкалакка барып кайтып, кешенең үтенечен җиренә җиткерер. Тик шуннан соң гына өйен кайгырта башлар иде ул. Аннары Юсуф абыйның тагын шул яклары яхшы. Бердән бик тиз әйләнеп кайта, икенчедән бер кайчанда буш кул белән кайтмый. Өченчедән көндезме, төнләме, кичме, иртәме теләсә кайчан алып кайта. Хәтта кибеттә күрсәтеп сатуда булмаганда, Кашкалак ирләре үзләре дә тилмереп йөргән чакларда да буш кул белән кайтмый дип сөйлиләр аның турында. Әнә шул бик тә кадерле ташы елгада бүтән бер кемдә дә булмаган маһирлыгы өчен аны борынгырак кешеләр лухки избушчик дип, яшьрәкләр исә ашыгыч ярдәм дип йөриләр. Дөрес, Юсуф абый ул ашыгыч ярдәмне коры рәхмәт өчен генә күрсәтми әлбәттә. Бәясе билгеле аның. Бер шешә алып кайтаручыдан 100 грамм, бердән артык булса, кирәк 10 булсын шунда, анысы барыбер 150 граммы аныкы булырга тиеш. Шунысы кызык тагын, акчалата бер кемнән дә бер тиен дә алмый икән үзе. Шулай ук калган акчасында хуҗасына кайтарып бирми. Анысын Кашкалакта ук салып кайта дип сөйлиләр. Менә бүген дә ишек алдында бик ачуланып камера ямап яткач, мөгаен ашыгыч ярдәмгә дип чыккан булгандыр да, шушы бәләгә торгандыр дип, Юсуф абыйны кызганып куйды Рауил. Һәм ул, шул форсаттан файдаланып, аңа ярдәм итеп калырга, аннары сүзне үзенә кирәк якка бурып җибәргән ниятли. Сумкасыннан камерасын алды да, «Каяле, үлчәп карыйк әле менә бу нәрсәне, синең велосипедның көпчәгенә ярый микән?» дигән булып, аны Юсуф абыйга сузды. Эй, күрсәгез иде сез ул вакытта Юсуф абыйның кыяфәтләрен. Ул башта өнемме бу, төшемме бу дигәндәй аптырап Рауилгә карады. Аннары ялт итеп аның кулыннан камераны тартып алды да, бик җентекләп тикшереп чыкты. Камераның чыннан да чын камера, яңа камера икәнлегенә ниһаять тәмам ышангач кына телгә килеп, әйт инекәш, күпме сорыйсың шушы камераң өчен диде. Каба бит бу булай булгач, дип куанып уйлап куйды Рауил. Каптыргач, яхшырак каптырырга кирәк инде үзен. Бер тиен дә кирәкме миңа, Юсуф абый? Бүгеннән алып мин Шүкәйдә 8нче класста укый башладым. Велосипедыңны бер атна шунда барып кайтып йөрергә биреп торсаң, бик җиткән. Юсуф абыйның әле яңа гына яктырган чырае шундук сытылып китте. Юк, диде ул кырт кисеп, бер атнага булмый. 3 көнгә риза булсаң, мә. Шулай диде дә, шап иттереп Рауилның кулына сукмакчы булган иде, ләкин Рауил кулын бирмәде. Аның әле тагын бер камерасы бар иде бит. Аны ипигә ягып ашап булмый ич. Рауилгә бер тиенгә дә кирәге юк лабаса ул камераның. Шул ук вакытта 3 көнгә 2 камера бирүдә артыгын ишсызга килешү булыр иде. Шуңа ул кул сугышырга ашыкмады һәм ни булса шул дип тәвәккәлләп әйтте тегеңә. Алайса, булай итәбез, Юсуф абый. Мин сиңа аның менә монысын да бирәм. Син велосипедыңны миңа шушы атна ахырына хәтле биреп торасың булдымы? Юсуф абыйның күзләре тагын ычкынланып китте. Монысы да яңамы? Каян шәлдердең син буларны мал яктыгы? Монысы да заводтан әле яңа гына чыккан, суынып та җитмәгән хәтта. Каян алганымны син сорама, Юсуф абый, мин әйтмим. Шуқын инде алайса. Әйдә, синеңчә булсын, диде Юсуф абый, тагын бераз икеләнеп торгач. Түлке менә булай килешәбез, яме? Велосипедны иртән минем ишек алдыннан алып китәсең, кайткач шунда китереп куясың, штуба, ишеттеңме? Ишеттем, Юсуф абый, нәкъ синеңчә булыр. Ярый, күп сайрама. Хәзер давай шушы яңа камераларны кигертеп куйык та,
Тиз генә барып кайтыйм әле мин барасы җиремә. Качкалакка барышың идеме әллә, Юсуф абый? Сыер икәнсең, собака малай, өстенә генә бастың. Шунда дип чыкканым шул. Чулак Саматның хәле бик мөшкил икән анда. Башны төзәтмәсәм үләм ди. Күрә торып үтермик инде адәм баласын. Ул үлсә, сиңа да кыенга туры килер. Ат көтүе үзеңә генә калуы бар. Юсуф абый әнә шулай үз алдына гына сөйләнгәндәй мыгырданган арада, икәүләп яңа камераны көпчәк тугымнарына кидереп, аларга һава тутырттылар. Аннары Юсуф абый артыннан кугандай ашыгып, качкалакка элдертте. Рауилне инде кайчаннан бирле бик каты борчып торган һәм бөтенләй хәл итеп булмаслык тыелган четерекле мәсьәлә һич тә уйламаганча әнә шулай ансат кына хәл ителде дә куйды. 8-нче бүлек. Их, тагын бер генә атнага булса да велосипед табып торасы иде дөньяда. Нинди рәхәт булган иде бит узган атнада. Ул көннәрдә җир йөзендә Рауилдән дә бәхетлерәк кеше мөгаен булмагандыр да. Хәер, бер Рауил генә түгел, Рухия үзе дә бик канәгать, бик шат йөрде. Иртән Рауил аларның басу капкасы төбенә килгәндә, бөтен дөньяны балкытып көлеп каршы ала, кичен шунда китереп куйгач, кул булгап озатып кала иде. Һәр көнне укудан кайтышлый, урман буена туктап, китапларын үлән өстенә, дәфтәрләрен кәүсәләре кисеп алынган куш имән төбенә куеп, алар 5 көн рәттән дәрес хәзерләделәр. Алгебрадан, физикадан, тригонометриядан өйгә биреп җибәрелгән мәсьәләләрне чиштеләр, мисалларны эшләделәр. Рухия уйлап чыгарган иде моны. Математика белән физиканы бик үк үне бетерми икән ул кыз. Артык тырышмый да. Тырышканда да физика законнарының, тригонометрик теоремаларның сиренә төшенә алмый интегә икән. Ә булар Рауилнең иң яраткан фәннәре. Менә шуңа күрә дә Рухия дәресләргә аның белән бергәләп хәзерләнергә тырыша иде. Әй рәхәт тә иде соң шул кызыйның кайнар сулышын һәм шигә чәчләренең биткә кагылып китүләрен тыеп утырулары. Алар утыра торган куш имән төбе колаш җитмәслек юан һәм өстәл шикелле тигез иде. Их, тагын 2 генә, һич югы 1 генә көн икәү шул имән өстәл артында утырып дәрес хәзерлисе иде дөньяда. Ләкин юк. Тәтемәс шул инде аңа андый бәхет. Велосипедка утырып йөрисе булмагач, Рухия кайта килә йөрүдән туктар да, иптәш кызлары кебек мәктәп-интернатында гына торып укый башлар. Ә иң куркынычы шул, велосипедның Рауилнеке булмаганын белгәч, ялганчы кеше икәнсең син дип, Рауил белән бөтенләй сөйләшмәс булыр. Иртәгә иртән Рухия басу капкалары төбенә килеп көтеп торачак бит аны. Юсуф абыйга барса да файдасы булмас шул. Кичә дә велосипедын илтә баргач, 2 кулсыз иттең син мине, собака малай. 5 көн генә түгел, 5 ел йөрткән шикелле булдың дип мыгырданып калды. Кая барып бәрелергә соң инде хәзер? Уйлады да, ниһаять аккордеонын Юсуф абыйның велосипеды белән алыштыру турында сөйләшеп карарга булды Рауил. Әйе, аккордеоны бар иде Рауилнең. 42нче елны сугыштан кунакка кайтып киткән чагында Искәндәр абыйсы калдырып киткән иде аны. Бик шәп булып чыкты ул нәрсә. Күрер күзгә дә искиткеч матур, гел пияладан гына эшләнгән төсле ялтырап тора. Тавышы да бик чиста һәм моңлы иде аның. Искәндәр абыйсының кулы җиңел булды. Ул китүгә 3-4 айда үтмәгәндер, хәйран гына уйный да башлады Рауил. Ул чакта Рауил бәләкәй, алдына алып утыргач аккордеон артыннан башы гына күренеп тора иде. Еллар үткән саен Рауил үзе дә үсте, аккордеонда да яхшырак уйный башлады. Инде менә 2-3 ел рәттән октябрь һәм май бәйрәмнәрендә колхоз хисабына үткәрелә торган һәм әйтергә кирәк, гаҗәеп күңелле үтә торган мәҗлесләргә гармунчы итеп авыл иратлары гел Рауилне дәшәләр иде. Әнә шул мәҗлес кичәләренең берсендә бераз кызып алганнан соң, әлеге дә баягы Юсуф абый әсәрләнеп киткән иде дә, "Эх, энекәш, уйныйсың дасың, ятим бала моңлы була диләр иде, тәки хак икән. Ну әйттерәсең дә инде, собака малай. Прямо йөрәкнең әллә кай җирләрен умырып алган шикелле итәсең. Әгәр теге патефон пластинкасында уйный торган Мөхтар Әхмәдиев белән ярышып карарга туры килсә, иманым кәфир китсен дип әйтәм, җиңә үк алмасаң да,
аннан бер тамчы да калышмас идең дип кычкырып әйтеп куйган иде. Аның шул сүзләреннән соң авыл халкы да үз итеп яратып Равилгә Мохтар Әхмәдиев дип йөри башлаган иде. Хәер, бер ул гына кызыкмый, башкаларның да күзе төшә иде аның аккордеонына. Әле узган көзгенә Кашкалакның армия хезмәтеннән кайткан бер гармунчы егете килеп, сат-сат дип канын курыткан иде Равилнең. Нинди генә зур бәя тәкъдим итеп тә, Равилнең акчага кызыкмавын белгәч, бер сарык белән җәй йөргән бер бузауга алышырга да бик тырышып караган иде. Бузауның киләчәктә сыер буласын күз алдына китереп, башта Равил үзе дә ымсынып куйды ул чакта. Әмма аккордеонының гади аккордеон гына булмавын Искәндер абыйсы фронтташ дусты васыят итеп калдырган, димәк, күз карасыдай сакланырга тиеш әйбер икәнлеген хәтеренә алу белән, ул ымсындыргыч фикереннән кире кайтты һәм: "Юк, агайны булмый. Йөге белән алтын китерсәләр дә бер кемгә дә бирмәячәкмен мин моны", дип, теге егетне бурып җибәргән иде. Ә менә бүген Искәндер абыйсының әманәтен бозу булса да, аннары килеп үзенә дә бик кызганыч тоелса да, Равил аккордеонын Юсуф абый белән велосипедка алыштыру хакында сөйләшеп карарга булды. Равил килгәндә, велосипед хуҗасы капка буендагы эскәмияләрдә тәмләп кенә тәмәке тартып утыра иде. Берәрсенә ашыгыч ярдәм күрсәтеп кайткан иде булса кирәк, эчкә батып торган яшькелт күзләре ялтырый, йөзе бөтен шарты килеп пешкән бәрәңге пәрәмәченеке шикелле кызарып киткән, чигә тамырлары зәңгәрләнеп бүртеп чыккан иде. Юсуф абыйсын беренче тапкыр гына күрүе түгел, белә Равил, салмыш чакта кыяфәте гел менә шушылай була аның. Аннары тагын шунысы да мәгълүм Равилгә. Мондый вакытта кәефе әйбәт була Юсуф абыйның. Капмаган чагында гына бик кырыс ул. Мондый чагында сөйләшеп була аның белән. "Нихәл, Юсуф абый?" диде Равил тегенең янына ук килеп утырып. "Көтүп кайтканын көтеп утырабызмы? Капмаган чагы булса, синең ни эшең бар минем нишләп утыруда", дип кенә җибәрер иде ул. Ә хәзер кәефләнеп, бер тирән итеп тәмәкесен суырды да: "Хәлләр изгән икәш. Тик менә Хәдия апаң гына bizде", диде. Үз сүзеннән үзе тәм табып, рәхәтләнеп көлеп җибәрде. Көләсе килмәсә дә, тегенең күңеле булсын өчен Равил дә кушылып көлгән булды. Һәм шунда форсаттан файдаланып әйтә куйды: "Хәдия апа музыка ярата бит ул. Ә соңгы вакытларда сезнең өйдә гармун тавышы бөтенләй ишетелми башлады. Шуңа бизмәдеме икән аның күңеле, Юсуф абый?" "Белеп сукалыйсың бит син, Савака малай", диде теге Равилгә гаҗәпләнеп карап. "Точно, Хәдия апаң әле кичәгенә нигә бер дә уйнап карамыйсың ул гармуныңны, телләре күгәреп бетә бит инде аның", дип мыгырданып утырган чәй эчкәндә. "Шулай булгач, нигә азрак уйнап күрсәтмисең соң үзенә? Хей, уйнарлыгы калганмыни соң ул минем гармунның? Тәмам кибеп, корга кысып биткән бит инде ул. Чыгарып ташлыйсы гына калган аны", диде Юсуф абый кулын селкеп. Һәм шундук әсәрләнеп китте дә: "Синеке шикелле аккордеон булсын ул. Ват уйнап карарга булыр ие ул чакта", дип телләрен шартлатып куйды. "Ә нигә әйтми утырасың аны?" диде Равил җай чыкканга сөенеп. "Әйдә син миңа велосипедыңны бирәсең, ә мин сиңа аккордеонны китерәм дә бирәм, эше бетте. Мәбишне дә бар йөгер аккордеоныңны алып килергә", дип кулын күтәргәч, Юсуф абый нигәдер кинәт туктап калды да, бармагын Равилнең борын төбенә үк селкеп: "Юк, малай. Булмас. Барып чыкмас синең бу махинацияң", диде. "Велосипедсез калдырып, син мине ике кулсыз итмәк буласың бит. Аккордеонсыз тора алам мин, но велосипедсез булмый. Булмый, агайны. Извини, пожалуйста. Көненә 2-3 рәт барып кайтырга туры килә бит миңа Кашкалакка. Соң Алла бәндәсе, тиздән барбер җәяүгә калачаксың ләбаса. Пишрак башлана, кар ява бит озакламыйча", дип әйтеп тә караган иде Равил, ләкин Юсуф абый ишетергә дә теләмәде. "Әйттем бетте, больше ул турыда авыз да ачасы булма", диде дә, тәмәкесен тиз генә таптап сүндереп, өйләренә үк кирип китте. Равилнең соңгы өмете дә өзелде. Һәм ул, шуңа бик нык кайгырып, гадәттә берәр сулы яки будай кибәне буена ятып йоклап ала торган
3-4 сәгать йокысын да йоклый алмады ул төнне. Иртән атларны көтүлектән җыеп алып кайткан чагында да Рухиягә бирәчәк җавабы әзер түгел иде аның. Дөресен әйтеп бирергәме, яки тагын берәр сәбәп тапкан булып алдашыргамы икәнен тәки хәл итә алмаган иде. Шулай да бөтенләй үк бәхетсез җан түгел иде ахрысы ул. Бу юлы да мәсьәлә һич көтмәгәнчә ансат хәл ителде. Рауил конюшнидан кайтып кергәндә, Юсуф абый аның каршына үзе килеп чыкты да: "Кичә теге син әйткән сүзне Хәдия апаңа әйткән идем, таш сагыз урынына ябышты бит. Көннән-көн картаюга барасың, кеше йомышын йомышлап йөрер чакларың узып бара, алыш биләсәпитеңне әкәрдиюңга ди. Аннары кичә үзең дә бик борлыгып кайтып киткән идең бит. Сине дә жәлләп куйдым да, үзең туганрак та тиешле кеше булгач, Аллага тапшырып тәвәккәлләргә булдым. Бар нани, алып кил әкәрдиюңне. Алып китәрсең минем биләсәпитне", диде. "Монысы шәп булды бит әле моның, тик менә әни ни диярсең?" дип хәүефләнебрәк кайткан иде Рауил. Гаҗәпкә каршы, әнисе Изгежан бу юлы бөтенләй сүз керештереп тә тормады. "Искәндәр абыең сиңа бүләк иткән әйбер бит. Шулай булгач, үзең чамала инде улым. Алай-булай абыең кайтып төшеп, кая куйдың мин калдырган әкәрдиюне дип сораганда, аның хәтерен калдырмаслык итеп җавабың әзер булса, алыштыр", диде дә чишмәгә суга төшеп китте. Рауил: "Ярар, Искәндәр абый кайтсын гына иде әле. Ничек булганын сөйләп биргәч, ачуланмас, хәлемне аңлар иде", дип тәвәккәлләп, күңел юаткычы булып хезмәт итеп килгән иң якын дусты аккордеонын шул сәгатендә үк Юсуф абыйның иске велосипедына алмаштырып та кайтты. Рауилның бәхетенә каршы ул елны күз куры килде. Әле дә хәтерендә Рауилның. Алар октябрьнең 7-сенә кадәр кайта килә йөрделәр. Дәресләрен дә гадәттәгечә әлеге куыш имән төбендә хәзерләп кайталар иде. Тагын шунысы бик яхшы хәтерендә калган, Рухия әдәбият белән тарихны бик ярата иде. Кечерәк кенә тарихи вакыйганың да кайда, кайчан һәм ни сәбәптән булганлыгын сора, шунда ук әйтә дә бирә. Әдәбиятны аеруча ярата иде ул кыз. Мәүлә Кулый, Габделҗаббар Кандалый, Габдулла Тукай, Галиәскәр Камал, Хади Такташлар кебек әдәбият дәреслекләренә кертелгән язучыларны әйткән дә юк инде. Хәтта Рауилның ишеткәне дә булмаган бик күп әдипләрнең биографияләрен, язган китапларының исемнәрен, ул китапларның иштәлеген дә бик яхшы белә иде Рухия. Рус әдәбияты хакында сүз чыкса, шулай ук судагы балык инде. Әле дә хәтерендә, бер көнне шулай сүз җаен туры китереп Рауил аңа: "Әгәр син укыган китапларның яртысын гына укып чыккан булсам да, мин үземне бик бәхетле санар идем, Рухия. Ләкин авылда китапханә булмагач, миңа бөтенләй диярлек укырга туры килмәде шул", дип уфтанып әйтеп куйды. Рухия кинәт кенә моңсуланып китте. "Эй, кызыкмасана миңа Рауил абый. Шул китап укый шушы көнгә калдым инде мин. Күреп торасың ич, математикага бөтенләй тешем үтми хәзер". Куш имән төбендә дәрес хәзерләп утырган чакларында сөйләшкән сүзләреннән Рауилның хәтерендә тагын шунысы ачык сакланып калган. Инде 3-4 көн бергә кайта килә йөргәннән соң да Рухия үзенә әле һаман да таныш түгел кешегә әндәшкәндәй абый дип йөргәнгә сәерсенеп, Рауил аңа: "Нигә син миңа абый дип әйтәсең, кызый? Минем синнән бер генә яшькә олорак икәнемне беләсең бит. Аннары классташлар ич без. Классташлар бер-берсенә абый апа диергә тиеш түгел", дигән иде. Кыз чиядәй алсу иреннәрен искиткеч матур итеп бөрештерде дә, берәр шаянлык эшләгәннән соң әтисеннән гафу үтенгән иркә баласыман: "Ачуланма инде, Рауил абый", диде. "Беләм, барысын да бик яхшы беләм, ләкин барыбер сиңа абый дип йөрисем килә. Минем кечкенәдән абыйлы буласым, кемне дә булса абый дип йөрисем килде. Тик андый кешенең очраганы юк иде әле. Ә син миңа нәкъ менә үз абыем шикелле тоеласың, Рауил абый. Ачуланма инде син миңа. Икебез генә булган чакларда гел абый дип йөрергә рөхсәт ит инде, яме? Ә класста мин сиңа просто Нәҗметдинов дип кенә йөрермен, ярыймы, Рауил абый? Ярый, тик шуны истә тот. Сеңелләр абыйларның сүзен тыңларга тиеш. Бүтән теләсә нәрсәгә риза. Әмма монысын үти алырмын дип вәгъдә бирә алмыйм, Рауил абый". "Нигә? Син шундый тыңлаусызмыни?" "Юк, алай
бер сүз белән генә әйтеп биреп булмый Рауил абый. Хикмәт тыңлаусызлыкта гына түгел монда. Ничектер даимилек җитми миңа. Кайчакта үзем дә сизмәстән һич уйламаган юләрлекне эшләп ташлыйм. Ахырдан айлар буе үкенеп йөрергә туры килә. Хисләнеп, әсәрләнебрәк китүчән мин. Менә шундый чакта эшләргә тиешле нәрсәләрнең нәкъ киресен эшләп ташлаган чакларым да була. Анысыннан гына зыян юк рухия. Анысын гына аңларга тырышырбыз. Авылда туып үссәк тә, бөтенләй үк юләр егет түгел ичбез. 9-нчы бүлек. Бәхетле. Иксез-чиксез бәхетле иде ул көннәрдә Рауил. Бәхете бер дә өзелмәс, гел шулай дәвам итәр төсле иде. Ләкин материя мәңгелек булса да, бәхет дигән нәрсә мәңгелек түгел икән. Октябрьнең 10-нарында яңгырлар башланып, юллар пычрангач, Рухия иптәш кызлары Таня һәм Вәсимә янында мәктәп-интернатында торып укый башлады. Укмаска атнага бер тапкыр. Анда да иптәш кызлары белән бергәләп кенә кайта. Шимбә көнне яңгырлап торса, бөтенләй кайтмый калган чаклар да булгалый. Менә Рауилгә алай йөрүне уйларга да ярамый. Яңгыр түгел, таш яуса да, иртән сәгать 8-гә мәктәпкә барып җиткән булырга тиеш ул. Мәктәп директорына дәрес калдырмыйм дип кем сүз бирде? Егет сүзе бер булырга тиеш. Шулай ук таш яуса да, Рауил кичкә үзләренең Ташы елгасына кайтып җитеп, атларны төнге көтүгә алып чыгарга тиеш. Алып чыкмый кара. Колхоз председателе Фәйрүзә апа иманыңны укытыр. Дөрес, ул ат көтүен Рауил үзе генә түгел, Самат абый белән бергә көтә. Ләкин анысы да ышанычлы кеше түгел. Я ярты төн үткәннән соң гына килә көтүлеккә, я берәр ышык урынга башын төртеп йоклап китә. Менә хәзер шул заманнарны күз алдына китергәч, үзе дә аптырап китте. Ничек түзелде икән шул тамашага? Салкын җилле, яңгырлы октябрь таңы. Хәер, таң диярлеге дә юк инде аның. Чөнки караңгы әле. Сәгать 4-ләр чамасы гына. Халыкның иң тәмле йокы вакыты. Мондый яңгырлы иртәләрдә авыл халкы яктырып беткәчтә җылы урыныннан кубарга ашыкмый. Колхоз эшенә барасы түгел, көтүчеләр көтүне алып чыгып китергә шулай ук атлыгып тормый. Кыскасы, сәгать 7-ләрсез авылга җан керәчәк түгел. Хәзер бик иртә әле. Хәтта яктыра да башламаган. Янына ук килеп төртелмәсәң, салам искертен дә күреп булырлык түгел. Яңгыр шыбырдавыннан һәм кисәк-кисәк аеруча нык котырып исеп куя торган ачы җилдән башка дөньяда бернинди тавыш, бернинди хәрәкәт юк. Барча җан иясе үлеп беткәндер төсле. Менә шул шумлы, шул чирканыч чакта кулына йөгән тотып, лош-лош пычрак йөреп, Рауил атлар эзләп йөри. Салам искертенә яки башка берәр җиргә ышкыланып, бер генә минутта торырга ярамый аңа. Кичтән үзе кырга алып чыгып, үзе тышаулап җибәргән 48 баш атны җыеп, иртәнге сәгать 6-га алып кайтып җиткерергә тиеш ул. Шулай булмаса, мәктәпкә соңга калачак. Ул алып кайткан атларны бәлки бүген бөтенләй җикмәсләр дә. Бу пычракта эш эшләп буламыни. Ләкин анысы инде икенче мәсьәлә. Анысы аның Рауилгә кагылмый. Ул төнге көтүче. Ул иртәнге 6-га атларны алып кайтып җиткерергә тиеш. Атлар үч иткәндәй әллә кайларга таралышып беткәннәр. Бу җилгә, бу салкынга ул бичаралар да түзә алмаган күрәсең. Кичке 11-ләрдән сибәли башлаган иде, шуннан бирле яңгыр көчәйгәннән көчәя бара. Ичмаса, берәр атны тотып алып, бүтәннәрен шуңа атланып кына эзлисе иде дә бит. Ни хәл итмәк кирәк, тоттырырга һич кенә дә теләмиләр шул. Тышаулы булсалар да, яннарына килә башлау белән куш аяклап сикереп, дөп-дөп чабып китәләр. Чөнки белә алар, әле кайтырга иртәрәк. Вакыты җитмәгән әле. Тагын берәр сәгатьтән яктыру белән шул атларның теләсә кайсысы янына кил. Берсе дә өрекмәячәк. Тышауларын чишкәндә дә рәхәтләнеп торачаклар. Хайван дибез, әмма алар да ахмак түгел шул. Кайчан үзләрен ничегрәк тотырга икәнлеген чамалыйлар. Бик яхшы чамалый. Рауилнең яктырганчы ук көтеп торырга чамасы юк. Атларны хәзердән үк бер тирәгәрәк җыйнап куярга кирәк аңа. Яңгырның туктар исәбе сизелми әле. Һаман шул бер килеш кыя да кыя.
Ишмаса, Самат абый да килмәде. Аның белән икәүләп йөрсәләр дә, азрак күңеллерәк булыр иде. Тагын шул кичтән салгандыр да, көтүгә чыгар рәте булмагандыр инде. Хәер, мондый ямсыз төннәрдә аек булса да бик ашыгып йөрми инде ул. Рауил атларны мең бәла белән җыйнап, конюшняга алып кайтып килгәндә каршы очрады. Теләсәң ни әйт, наным, Рауил. Тотып яңакласаң да бер сүзем юк. Тик бу эшне Персидәтел Фәйрүзәгә генә җиткерә күрмәйәме? Син бит инде моны миңа йөз әйткән идең. Монысы билләһи дип әйтәм, соңгысынаны. Кичтән әз генә ятып торыйм дип, хатыннан качыбрак кына чоланга кереп башны төрткән булган идем. Эрегән мендә киткәнмен бит, тинтәк баш. Менә күрерсең, бүтән чакта үлсәм үләрмен, бер минутта соңга калмам. Дөресен әйткәндә, яңгырлы төннәрдә генә түгел, яңгырсыз әйбәт төннәрдә дә әллә ни эш майтара торган бәндә түгел ул. Кая инде аңа? 50-гә җитеп килгән чулак кешегә. Рауил белән рәттән ат эзләп йөрү. Шуның өстенә көн аралаш диярлек, көтүгә бөтенләй чыкмый калуларын да Фәйрүзә апасына әйтсә, бер сүзсез эшеннән алып атачаклар аны. Ләкин Рауил алай итә алмый шул. Кызгана ул Самат абыйсын. Йомырлап алсаң, учка сыярлык кына бер әдәм иде ул. Ә инде 4 ел төрмәдә утырганнан соң бөтенләй кырышып, тире белән сөяккә генә калып кайтты. Җитмәсә, 5 баласы бар үзенең. Һәм аларның берсе дә әле кул арасына керерлек түгел. Барысы да бәләкәй һәм кызлар. Әнә шул балалары хакына кызгана аны Рауил. Шуңа түзә. Ат көтүеннән дә куып чыгарсалар, ул чулак кулы белән бүтән бер кайда да эшли алмаячагын белеп кызгана. Шуңа күрә менә шушылай бер үзе пычрак йырып йөрергә мәҗбүр. Әнә шундый яңгырлы, җилле, салкын һәм караңгы чакларда, ялгызлыктан аптыраган чакларда Рауил Рухиянне искә төшерә. Рухия Рауилгә әйтеп бетергесез көч-куәт, түзем, сабырлык биреп тора. Сукаланган кырлар, сазлыклы болыннар буйлап йөрүдән туктап, ниндидер бер күзгә күренми торган илаһи көч ярдәмендә җилне дә, яңгырны да сизмичә канатланып йөри башлый. Ә инде берәр атны ничек кирәк алай тотып, бүтәннәрен шуңа атланып эзләргә керешкәч исә, күңеле тагын да күтәрелебрәк китә дә, хисләре эченә генә сыйшып тора алмыйча, тышка бәреп чыга. Рауил бөтен тирә-якны яңгыратып, кычкырып, җырлап җибәрә. Сөям сине, сөям сине. Сөям сине, чәчәгем шул. Соңгы сулышыма кадәр гел сине сөячәгем. 10-нчы бүлек. Аннары Рауил 2 күзен 4 итеп көткән чираттагы шимбә көн килеп җитә. Ул көнне алар икесе бергә кайталар. Рухия хәйләкәр кыз. Тәки җаен таба. Кайтырга я Таня белән Васимәдән алданрак кузгала, яки нинди дә булса бик мөһим эше килеп чыга һәм арттарак кала. Рухия соңрак кузгаласы көнне Рауил аны әлеге Шүкәй күпере тирәсендәге әрәмәлектә көтеп тора. Башта Таня белән Васимә үтеп китәләр. Ә кайтыр юллары нәкъ әрәмәлек буеннан гына уза. Һәм менә шул чакта теләсә теләмәсә дә Рауилгә ул 2 кызның үзара сөйләшеп барган сүзләрен ишетеп калырга туры килә. Башка кызларда шушылар кебек була микән? Ләкин Таня белән Васимә әрәмәлек турыннан үткәндә гел малайлар турында сөйләшеп үтәләр. Әле менә шушы узган атнада гына кайсы малай кайсы кызга ни дип әйткән, кайсы малай кайсы кызга дәрестә хат язып биргән, кайсы малайның күзе кайсы кызга төшкән. Сүз һәр вакыт шул тирәдәрәк бара. Бу 2 кызның үзенә карата нинди мөнәсәбәттә булуларын да белде инде Рауил. Син шул ташы елга Рауилен ярата алыр идеңме? Диде бер көнне Танясы. Нәкъ Рауил торган әрәмәлек турыннан үтеп барышлый. Юк, диде Васимәсе, кырт кистереп. Ярата алмас идем мин аны. Йомыгый бит ул. Мин аны беренче очраган көннән бирле яратып йөрим инде беләсең килсә, диде Танясы. Ә ул мине бар дип тә белми. Рухиядән башка берәүне дә күрми ул. Әйе шул. Нәрсәсенә шаккаткандыр инде шул җилбәзәкнең. Аннары тагын нәрсә әйткәндер, анысын Рауил ишетә алмады. Кызлар шактый ераклашып өлгергәннәр иде. Кызык,
Рауил үзе бу кызларның кайсысын ярата алыр иде икән соң? Юк. Рухиядән башка берсен дә ярата алмас иде ул. Һәркемнең өзелеп сөйгәне бер генә булырга тиеш. Әнә Рухия үзе дә килеп җитә. Атлап килүләрен генә күрегез сез аның. Юк. Җир йөзендә шушы кыздан да сылу гәүдәле, моннан да чибәррәк кызның булганы да юк, булачак та түгел. Рухия әле Рауилне күрми. Күрсә, елмаеп куйса, болытлы көннәр кояшлыга әйләнеп киткәндәй була инде. Тукта, сиздерми генә каршына килеп чыгып, куркытып алган булсын әле бер. Әмма Рауил куркытырга өлгермәде. Кыз аны үзе күреп алды да, шып тукталып, «Кәкү, Рауил абый, әйдә чык!» дип, көмеш тавышы белән көлеп җибәрде. Аннары, «Уф, ардым, әйдә азрак ял итеп алыйк әле!» дип, бөтенләй хәлсезләнгән атлы булып, юл читендәге чирәмгә утырды. «Нинди ару дияле ул, юлга чыгып кына киләбез бит, Рухия!» «Андый физик ару түгел, Рауил абый. Рухи ару белән арыдым мин бүген. Бигрәк тә соңгы физика сәгатендә. Габдулыч миннән сорамаса гына ярар иде дип кутым алынып утырдым. Сораса, биткән иде баш. Дәресеңне әзерләмичә кино карап йөрсәң, шулай була ул». Рауил моны белеп түгел, просто сүз кушып җибәрү өчен генә әйткән иде, ләкин кыек атып та туры тидергән булып чыкты. Рухия бер мизгел гаҗәпсенеп Рауилгә карап торды. Аннары бармагын селкетеп көлеп җибәрде дә әйтте: «Син әле шулай минем арттан шымчылыкта итеп йөрисеңмени? Шул гына калган ие. Мин тагын кызыксынасың дип сөенеп киткән идем». Рухия үпкәләде. Кайтырга кузгалгач, рюкзагын да Рауилгә теләр-теләмәс кенә бирде. Башка вакытта Рауилгә авыз ачарга да ара калдырмый. Юл буе гел үзе сөйләп, сораштырып кайта торган иде. Бүген никтер сөйләргә дә ашкынып тормый. Хәтта Рауил сүз кушканда да кыска гына җавап бирү белән шикләнеп кала. Рауил аның гадәттәгечә туктаусыз сөйләшеп баруын, ачык йөзле, шат күңелле булуын тели иде. «Син ничек уйлыйсың, Рухия?» диде ул, кыз күңелен күтәрердәй сүз таба алмый аптырагач. «Минем кебек юләр бер катлы тагын берәр кеше бар микән дөньяда?» Ниһаять Рухия пырхылдап көлеп җибәрде. «Син ничек уйлыйсың?» «Мин үземме?» Бардыр инде ул анысы. Бар дисәм, тагын килешмәс бит бу кисүз фәрештәгә. Мин үзем менә булай уйлыйм. Минем кебек үк юләр кеше бүтән юктыр ул». Кыз бу юлы кычкырып ук көлеп куйды. «Нигә кимсетәсең үзеңне?» «Юньләп сөйләшә белмәгән өчен. Алдын-артын чамаламыйча, нәрсә уйласам, шуны туп-туры әйтеп биргәнем өчен. Менә шуның өчен юләр дип саныйм мин үземне. Бая син шымчылык итәсеңмени дип сорагач, әйе, шымчылык итәм дип әйткән булсам, яки син ничек теләр идең соң дигән булсам, син миңа үпкәләми идең бит. Мин менә үземнең бер катлылыгым аркасында синең хәтереңне калдырдым. Шуңа күңелсезләндең бит син, әйеме? Карале, әүлияме әллә син, Рауил абый?» диде кыз, кинәт ачылып китеп. «Ничек белдең син минем уйларымны?» «Эш узгач белүдән ни мәгънә? Алданрак чамаларга кирәк иде миңа аны. Хәзер син миңа барыбер үпкәләдең инде». «Әйе, уйларымны укып әйтеп биргәнче, мин сине чыннан да гамьсез һәм хиссез кешегә санаган идем. Хәзер аңладым, ялгышканмын икән. Бүтән бер кайчан да үпкәләмәм мин сиңа, яме, Рауил абый». Рауил ни эшләвен белештермәстән кызны күтәреп алды да зыр-зыр әйләндерергә тотынды. Кыз «Үләм, Рауил абый, башым әйләнә җитәр» дигәч кенә тукталды. «Менә хәзер шулай, сине күтәргән килеш очып кына китимме?» «Кирәкми, Рауил абый, очасың икән, үзең генә оч. Минем егылып төшеп үләсем килми. Минем үлгәндә дә синең белән бергә үләсем килә. Мин әле озак, бик озак яшәргә тиеш. Дөньяның бөтен рәхәтлекләрен күреп калырга телим мин, Рауил абый. Миндә гел михнат чигеп кенә яшәү ягында түгел анысы. Минем дә үләсем килеп тормый, ләкин син булганда гына яшәү кызык минем өчен». Кыз көлүеннән туктады. «Эй, ул кадәр төче телләнмәсәнә, Рауил абый, тагын үпкәләтәсең югыйсә?» «Я, әйт инде син мине юләр түгел» дип. Хайран гына җайланып,
ипле генә сөйләшә башлаган кызның кәефен тагын кырдым бит. Эх, Рауил, кайчан кеше төсле итеп һәр сүзеңне уйлап үлчәп сөйләшергә өйрәнерсең икән син? Хәзер аны ничек көлдергә инде менә? Рауилның каушабрак калуын сизенде ахрысы, кыз аңа карап хәйләкәр генә елмайды да үзе сүз башлады. Әйдә, азрак хыялланып алыйк әле, диде ул кинәт кенә әсәрләнеп китеп. Әйт әле, Рауил абый, 10-нчыны бетергәч, кем булырга, нинди югары уку йортын тәмамларга телисең син? Минме? Диде Рауил һәм тотлыгып калды. Чөнки аның бу турыда бөтенләй уйлаганы юк иде. Дөресрәге, андый зур эшләр хакында уйларга ул курка иде. Хыялланганда да чама беләнрәк кенә хыялланырга кирәк бит инде, дип үзен мәҗбүри рәвештә тыя килде ул. Я, диде Рухия түземсезләнеп, көтәм мин, Рауил абый. Минем алда торган иң зур хыялым ничек тә 8-нчене үзмичә тәмам итү. Рухия шак катканын белдереп, күзләрен зур ачып, Рауилгә карап алды. Бары шул гынамы хыялың? Бу минем өчен кичкенә мәсьәлә түгел, Рухия. Әни алай-болай авырып китсә яки кышкы бураннарда кайта килә йөрүләр мөмкин булмый башласа, синең өчен бик бәләкәй тоелган шушы хыялымның да тормышка ашмыйча калуы бик ихтимал әле. Юк, син укуыңны ташларга тиеш түгел, Рауил абый. Син булмасаң, битәмиш мин. Мин беләсеңме сине кем итеп күрергә телим? Мин сине Казан университетының хөрмәтле укытучысы, физика-математика фәннәре кандидаты, доцент итеп күрергә хыялланам. Математиканы су урынына эчәсең бит син. Каралы син аны. Дөрес чамалаган бит. Ул чакта факультет, кафедра, доцент дигән сүзләрне газеталарда гына очратканы булса да, Рауил аларның мәгънәләрен бөтенләй белми иде әле. Университетны да дәреслекләрдә басылган рәсеме буенча гына күз алдына китерә иде. Шуңа ул артык тирәнгә кереп, сүз озайтып тормыйча гына, математиканы ярату белән генә эш бетми торгандыр шул анда. Белгәнеңне менә синең шикелле итеп чатнатып русча сөйли белергә дә кирәктер. Минем русча белүем ипилек тозлык кына бит, диде. Рухия бу юлы да сүзсез калмады. Онысы өчен кайгырма, Рауил абый, иң мөһиме башың эшләсен дә белемең булсын. Булган белемеңне аңлату берни түгел ул. Әнә атаклы химик профессор Нурис Садыйковның да русчасы әллә ни түгел. Студентлар шуның лекцияләренә атлыгып торалар ди. Бу шәһәр кызлары барысы да шушылай күп белә микән? Барысы да бәйләнчек була микән? Рауил Рухияның әлеге фикерен хупларга да, кире кагарга да белмичәрәк бер кавым уйланып торды. Дөрес, Нурис Садыйков дигән исем кулагына кергәне бар иде. Менә шул кеше нинди профессор, кайда һәм нинди фәнне укыта, Рауил аларыннан һич тә хәбәрдар түгел иде. Сораштырып, үзенең наданлыгын күрсәтәсе килмәде. Шуңа ул бу юлы да бәхәскә кермичә, уенын чынын бергә кушып, булды кызый, ышандырдың. Синең хыялларың кай тирәдәсең, диде. Минем хыял зурдан, Рауил абый. Ничек кирәк алай 10-чыны тәмамлап, шул җинем сөйми торган физикалардан, математикалардан кутылсам, университетның филология факультетында укып чыгар идем дә, я әнием кебек укытучы, я журналист булыр идем мин. Минемчә, тормышка ашмас хыял түгел бу, Рухия. Амин, Рауил абый, амин. 49-нчы елның октябрь азакларында әнә шундый матур-матур теләкләр теләшкән иде алар. Әйе, Рухия Рауилгә теләгән теләкләренең күбесе кабул булды. Рәхмәт аңа. Ләкин үзенең хыялларын тормышка ашыра алды микән ул? 52-нче елда ук Үзбәкстанга китеп барган бит алар. Анда кайда укый алсын икән? Хәер, нигә укый алмасын ди? Үзбәкстан вузларында укып чыгып, үзбәк галиме булып киткән әллә ничә татар егетен белә бит Рауил. Кем белә? Бәлки Рухия да хыялына ирешкәндер. Бәлки ул да Ташкент университетын тәмамлап, берәр газетада яки журналда эшлидер. Сүзгә бик тапкыр, телгә бик оста. Дөнья хәлләре белән бик нык кызыксынып бара торган тыңгысыз кыз иде бит ул. Шулар өстенә тагын кыюлыгы да җитеп ашкан иде. Журналист булу өчен тагын ни кирәк инде? Яки әнисе шикелле укытучы булып киткәндер.